Xayrı gün, hürmetli kollegalar. Bugün biz Media Mektep'nin 3-nче өлешен башлап җибәрәбез. Безнең бу соңгы өлеш һәм спикерлар белән әйдәгез таныштырып үтәбез. Безнең бүген яңа спикерыбыз бар. Ул Шәһри Казан һәм без бергә газеталары журналисты Миннекаева Динара Равил кызы. Сез аны беләсез инде, ул без бергә аша. Татар информ мәгълүмат агентлыгының Татар редакциясе баш мөхәррире Латыпов Рәмис Нурмөхәммәт улы. Шәһри Казан газетасы баш мөхәррире Сабиров Радик Рәшит улы. Сөембикә журналы баш мөхәррире урынбасары Сафиуллина Гөлнур Мөдәрис кызы. Шәһри Казан газетасының дизайнер-верстальщигы Габидуллин Илдар Илгиз улы. Бүген безнең күзәтү ясый торган басмаларыбыз дүртәү. Беренчесе Көмәк көч Ульяновск, җитәкчесе Аитова Сабира Әдип кызы. Тиражлары 2540 дәнә, төсле булып чыга, 8 битле, редакцияларында 7 кеше эшли. Сайтлары ВКонтакте, Одноклассники, Телеграмда аккаунтлары бар. Сабира, ишетәсезме безне? Редакциялары белән утыралар. Әйдәгез сүзне Рәмис Сез ишетәбез. Рамиль, включи, пожалуйста. А где управление? Сейчас, секунду. Hayırlı günler. Barağızға da mine ушындай мотор атамалы газета шығаруыңыз үшін зор рахмет сізге. Бик көңіллі, бик мен қызықсынып оқып шықтым. Өзімнің қолыма келген газеталарына мен бұл газета турында хабардар едім. Мен де көптен білеміз деп айтуым. Мен де міне шулай газета форматында PDF-ін оқыған жоқ еді, айрым материалларны ғана менің оқығаным, күзеткенім бар. Һәм меңа ұшады міне ушындай ничектер теге ул чынлап та көмәк көч дип исеме туры килеп тора шикелле миңа ошады һәм менә мин үземнең күземә күренгән теләк тәкъдимнәремне сезгә җиткерәсем килә. Менә сез теге укучыларны үзегез күбрәк беләсез инде, мин читтәге укучы буларак әйтәм, шуңа күрә минем сүзләремне теге күпмедер дәрәҗәдә үзегез тәнкыйть белән кабул итә аласыз. Менә минем үземә һава торышы ул ни дәрәҗәдә кирәк икән, менә бик күп материал шикелле миңа тоелды. Әгәр кирәк дип сез саныйсыз һәм укучылар кирәк дип әйтә икән, сүздә ул кирәк һәм менә район башлыгының менә шушындай язылырга өндәве миңа ошады. Менә беренче полосаны без карасак, менә сезнең менәмдә чыккан материал якташыбыз истәлегенә турнир, ул сездәге Камил Хабушев истәлегенә узган дигән менәмдә 4 фото сез куйгансыз. 4 фото булып чыгамы? 4 түгел, 3 фото булып чыккан. Мин берсен теге үзен кую кирәк иде дип саныйм. Менә ул кешенең үзен куярга кирәк шикелле, шушы кешенең кем икәнен, ничектер аның үзе белән, мәсәлән, минем танышасым килә, бәлки ул теге таныштыру кирәк түгел дәрәҗәдәге шәхестер инде, әмма шулай да, мәсәлән, мин барыбер газетаның яңа укучылары барлыкка килә торгандыр дип мин өметләнәм инде. Шуңа күрә ул кеше белән таныштырырга кирәк. Фотосын бирергә, кем икәнен язырга. Һәм миңа тоела бик күп теге официоз түгелме дигән шикелле, менә бу президент көндәлегеннән бәлки кызыктыр, шулай ук теге моны укучылар белән ачыкларга кирәк минемчә. Президент бүтән җирдә дә бар түгелме соң, әллә сез киресенчә шулай район яңалыкларында да биреп барырга булдыгызмы? Мәсәлән, анда Путин анда, мәсәлән, бер яңалыкны әйтәм, мин Әрмәнстан президенты белән Карабахта тотрыклыкны саклау буенча телефоннан сөйләште дип. Бу яңалык ни дәрәҗәдә әһәмиятле район газетасы өчен урын гына алмыймы ул? Һәм менәмдә
губерна яңалыклары шулай ук belki кирәктер инде, әйтә алмыйм ансын, әмма шушы дәрәҗәдә кирәк микән дип уйлыйм мин. Аннан соң бу яңалыкларның шундый бер әйбере бар, ул теге яңалык кызык була, минемчә инде яңалык кызык була. Мәсәлән, шушы район кешесенә тәэсир итсә, мәсәлән, президентның теге Карабах бит инде көнүзәк мәсьәлә дә түгел шикелле хәзерге вакытта. Ул былтыр көнүзәк иде. Хәзер һәм шул ук Ульяновскида да кайбер яңалыклар, мәсәлән, миңа район укучысы өчен теге ерак яңалыклар шикелле. Район кешесе өчен тәэсир иткән яңалыклар булса, мин һич кенә дә каршы түгел, билгеле. Һәм җөмләләрнең менә теле буенча инде җиңелрәк ясарга тырышсагыз иде дигән менә шундый теләгем бар. Мәсәлән, анда шундый катлаулы конструкцияләр, аларны тормышка ашыру өчен өлкәгә 17 миллион сум средствалар җәлеп ителде, ничектер 17 миллион сум бирелде дип җиңелрәк язсагыз иде, ничектер катлаулы тоелды миңа кайбер җөмләләр. Һәм мәртәбәле бәйгедә зур уңыш. Менә монда җөмләләрне ничектер абзацларга бүлсәгез, укырга җиңелрәк булыр иде. Мәсәлән, бер мисал итеп мин менә моны китерә алам. Менә мәртәбәле бәйгедә зур уңыш диелгән. Менә монда 3нче колонкага кадәр бер абзац бара. Минемчә, монда берничә абзац, хәтта теге абзац бит инде ул яңа фикер башланды дигән сүз. Менә монда яңа фикер буенча карасаң, монда берничә абзац чыга, берәү генә түгел. Мәсәлән, бу җөмләне карасагыз, сез аны аңлаячаксыз инде үзегез үк. Мәсәлән, укытучылар лаяк булды дигәч, анда бер 5нче ме шунда ул юл, 2нче абзацта китә ала укыт. Һәм тагын менә бер биттә, бер полосада бу күзгә ташлана, менә уңыш дигән әйбер. Спектакль уңышлы узды, мәртәбәле бәйгедә зур уңыш. Һәм бу күп газеталар өчен таралат була торган әйбер, менә җөмлә ничектер теге официоздан башланып китә, еш кына. Ничектер икенче төрлерәк башласагыз, уңышлырак була кебек миңа. Һәм менә монда тырышлык аның девизы, бу монда түгел, мусульманнар берләште. Менә мусульманнар берләште. Менә монда да шулай ук кызык кына мәкалә, ул менә монда башка төрлерәк әйбер инде. Мин хата дип әйтер идем моны. Менә мәсәлән, ул башлана монда мусульманнар берләште, баш исем, һәм текст башлана, әлеге зур чара уздырылды дип. Баш исем һәм текст ул баш исемнең теге дәвамы булырга тиеш түгел кебек инде. Менә баш исемне хәзер без монда ничектер каплыйбыз икән инде, текст аңлашылмый да шикелле. Минемчә, бу бик дөрес түгел. Текст ул теге баш исемнең дәвамы түгел. Менә мусульманнар берләште һәм дальше алга таба китә түгел, текст мөстәкыйль рәвештә яшәргә хаклы конструкция баш исемнән башка да. Һәм менә монда ничектер текстны, әгәр дә сез цитатларны, монда кызык кына цитатлар бар, моны язган кеше булдырган, молодец. Текстны, ул фикерләрне ничектер билгеләсәгез, укырга күзгә ташланып торыр иде дип уйлыйм. Көчле рухлы ак әби, без ак әбине калынлык белән язабыз, ак әби дип инде. Онса ярар, һәм менә бу баш миңа ошады, менә шушындай хезмәт кешеләре турында, фотографиясе дә шушындай көлеп тора. Һәм бер әйбер генә әйтәм, мәсәлән, монда авыл хуҗалыгы дигән менә шушындай рубрика исеме кирәкме? Ул баш менә беренче полосага менә минемчә кирәкми дә кебек авыл хуҗалыгы дигән әйбер, монда орлыклар җирне сагына. Һәм менә су ташкыннарына каршы сезнең менә монда шулай ук текст башланып китә, киңәшмәләр уздырылды дип. Минемчә, киңәшмәләрдә шул әйбер хәл ителде дип башласагыз, уңышлырак булыр иде. Киңәшмәнең булай гына кешеләрнең җыелып сөйләшүе, булай гына җыелмаган бит инде алар, бит ниндидер мәсьәләләрне хәл иткәннәр дип уйлыйм мин. Менә шул мәсьәләләрне хәл иткәнне аңлату күпкә файдалырак дип уйлыйм мин үзем.
Һәм монда шушындай bir әйбер күзгә ташлана сезнең. Монсын стальчик әйтәдер инде, менә мин үзем дә әйтәсем килә, междурядовый интервал менә монда сезнең төрле. Менә бер текстта сез анда карыйсыз бер төрле междурядовый интервал. Разрешенный менә менә хатын-кызлар сынатмый һәм йомшак күңелле укытучы. Ә монда уже кысылган. Ул бик каты күңел күзгә ташлана торган әйбер. Менә монсын ничектер икенче төрле итеп башкачарак кирәк шикелле миңа. Сез монда кысарга теләгәнсез инде сүздә юк. Ансы күренә. Һәм бу турыда инде әйткән бар, ниндидер теге калькаларны кулланмаска тырышсагыз иде. Менә шундый бер теге сүзләр бар, конструкцияләр, теге текстлар башлана мәсәлән, теге әйе, мин сездә дип кенә әйтмим инде, бездә теге еш башка матбугат чараларында да без күрәбез. Үзебездә кайсы вакытны шулай язабыз, ниндидер кеше төртеп күрсәткәч аны күрәсең, ә үзең күрмисең дә кайчан. Мәсәлән, билгеле студент еллары сизелмичә бик тиз үтеп китә дип шундый теге катып калган конструкцияләр шикелле. Без еш кулланабыз инде аны. Менә шушы вакыйга геройларыннан чыгып үзегез язсагыз күпкә кызыграк булыр иде шикелле. Һәм менә кайбер материалларда сезнең бу кайсы кайда соң дошманны җиңү өчен дигән бер материал иде. Кайбер материалларда кайбер материалларда мәсәлән бик графика монсында да икенче санда икән ул. Бик күп соннар бар, мәсәлән, менә бу дошманны җиңү өчен мәсәлән, бик күп соннар булганда сез аларны ничектер таблица итеп яки инфографик итеп бирсәгез, ул кызыграк булыр иде шикелле, минемчә. Кабул итәргә җиңелрәк булыр иде. Чөнки менә монда бик күп соннар кышаны бар теге русча әйтсәк инде не осилит аның кадәр сонны күз күреп бетерми. Уңган булган күршебез, менә монда уңган монда сызык килеп чыккан булган күршебез, монда сызыкча кирәк, бу дөрес түгел, уңган булган күршебез. Һәм материалларда сезнең мин шулай ук теге моннан карап әйтәм инде үзебездән дип әйтәм инде журналист буларак менә материалларда ничектер теге тәнкыйди караш җитми. Сүздә юк инде менә бу уңган булган күршебезне тәнкыйтьләү турында сүз бармы? Ул хакта әйтмим мин. Менә материалларда ничектер теге ниндидер проблема күтәрү мөмкин булса инде, мөмкин дәрәҗәдә дип әйтүем инде. Мәсәлән, шул ук әгәр дә без авыл хуҗалыгы турында язабыз икән, анда бит инде ул кешеләрнең шулай ук авыл хуҗалыгында эшләүче кешеләрнең әйтер сүзләре бар. Авыл хуҗалыгы турында, бәяләр турында шул ук. Менә шул әйберләрне алар әйтсәләр, ул авыл кешесенә якынрак булыр иде шикелле, аларның ул әйткән сүзләре, алар кабул итерләр иде шикелле инде. Менә мин алдагы чыгышларда да әйткән идем. Ничектер теге журналистның үз сүзе бу очракта түгел, бу очракта монда күпмедер дәрәҗәдә бар геройлар. Менә геройларның үзләренә күбрәк сүз бирсәгез, ул кызыграк. Мәсәлән, шушы монда бар ага, менә бу мәсәлән көчле рухлы ага биданда андай аңа сүз бирелгән, ул үз фикерен әйтә. Мәсәлән, монда мөселманнар берләште, бирдә дә ниндидер теге фикерләрне әйтергә була. Менә шул сезгә уңышлар, әйтте сезне бик каты тәнкыйтьлисе килмәгән иде, әмма күземә күренгән хаталарны әйттем инде. Кичерерсез. Все. Рамил. Хәерле көннәр. Күмәккәш газетасы миңа шактыйдан таныш, Сабираларның үзләрендә булганым да бар, Кулатка ягында шактый беренче тапкыр булып, авылларны да күрдем. Шуңа күрә бу авыл исемнәре миңа күпсе таныш, аларны кабат күрү күңелле булды. Газета турында Ремис шактый әйтеп бетерде, без әйтәсе килгән әйберләрне тел буенча да кирип китте. Шул ук менә ничәптер күп газетлар бу январ дип язалар икән. Без инде гел игътибар итәм. Әле бу шул соннар туры килдеме безгә? Сез дә шулай язасыз икән, ул татарча январ инде барбыр. Шул ук күчкәндә, юлдан юлга күчкәндә
Күчешләр дөрес түгел. Сездә дә ул хата еш очрый, сезнең газетта да. Аңа игътибар итәрсез әле. Аннары шәк дигән сүзне без кушып язабыз инде аны. Ул бер сүз, сез менә аерасыз икән. Ул тагы каядыр очраган, башка газеталарда да андый хата бар. Исемнәр, фамилиялар буенча шулай мәсәлән, миңа эләккән шушы гыйнвар санында сез Әминә апа Шафиеваны турында үзегезнең хезмәткәрегез атасыз имеме? Теге аның белән хушлашу сүзе бирәсез Шафиева, ул Шафик сүзеннән бит инде ул и булырга тиеш инде анда. Ул махсус шулай паспортларда язылганга шулай калдырасыз микән инде күп. Үзегез генә булса да, теге редакциядә эшләгән кешеләр булса да, дөресрәк язсалар, ул әйбәтрәк булыр иде инде исем фамилияларны. Шулай булай. Рәмис шактый мин әйтәсе килгән әйберләрне әйтте инде. Hayırlı günler, hürmetli cemaat, hürmetli kollegalar. Келесі атнада 4 күнні жіберебіз, біз бір ғана жібере башлайбыз. Ай давамында демек жіберешекпіз, келіп жетер Алла бұйырса. Көмек күш сайтлары бар, социаль шілтерлерде Одноклассники һәм Телеграмда бар деп көрдім. Сайт әлбәттә инде Сабира ханым иске шаблоннарның берсендә ясалган, ләкин визуаль яктан ул матур гына, нәкъ менә шуны күргән идек без өметтә дә иске шаблонда ясалган, ләкин матур гына, әнә шулай визуаль яктан матур гына булып күренә инде ул безнең татарча, яшел төс, бизәкле, чәчәкле, чуклы, нәкъ татар ярата торган элементлар, татар ярата торган ваклыклар дип әйтим инде. Даими яңартылып бара дип әйтә алмыйм. Әлбәттә, теге актуаль хәбәрләре һәм төп хәбәрләр генә яңартыла. Госзаказ дигән нәрсә сездә дә бар, аны күреп торабыз. Менә беренче биттә үк Ульяновскида русча язылган Ульяновскның хакимият хәбәрләре бар. Шактый гына алар һәм барысы да рус телендә. Менә әлбәттә инде рубрикаторларны яңартасы иде. Рубрикаларында поздравление, объявление бу очракта һич кенә дә яңартылмаган. 15 октябрь белән ничәнчедер елга әнә тукталып калган һәм шуның белән тамам. Объявлениелар шулай ук, нәкъ шулай ук. Бәлки бу рубрикаларны Сабира ханым акча эшләүгә әзрәк кенә тартырга кирәктер, чөнки менә Рәмиснең карадым презентациясында сезнең берәр полоса котлаулар һәм игъланнар бар. Хәзер бит инде пакет услуг дигән нәрсә кулланылышта, пакетное предложение. Бәлки әнә шул ул котлаулар әлбәттә инде түләүледер. Әйтик, мәсәлән, 10-15 сумга гына артырып, сайтта да һәм социаль челтәрләрдә дә котлыйбыз дигән тәкъдим дә ясап буладыр. Объявлениеларга, поздравлениеларга рәхәтләнеп шуны кертергә мөмкин. Бераз гына артыграк акча эшләргә мөмкиндер. ВКонтактеда страничка гына, группа, паблик күрмәдем, һәм ул нигәдер ябык. Моның сәбәбен әйтерсез инде үзегез. Мин аңламадым, нигә ул ябык. Мин анда кер алмадым. Одноклассники ошады миңа. Одноклассники ошады, тик постларны ешрак куярга кирәк. Анда сезнең халыкта шактый гына җыелган һәм вовлеченность, охватта әйбәт кенә комментарийлар бик күп язалар. Сезнең район өчен менә шундый шул кадәр халык булуы һәм охватның көчле булуы ул бик әйбәт күрсәткеч. Телеграмда әлбәттә эшләргә өйрәнергә кирәк әле. Мәсәлән, бик күпләрдә бик күп текстлар бер пост иттер бирелә, фотолар айрым-айрым, аларны берләштерергә өйрәнергә кирәк. Әгәр дә сораулар булса, яза аласыз, өйрәтербез. Нәрсә булса,
Видеоларында матур гына төшерә башлагансыз, анда видеолар да бар, игъланнар да бар, барысы да бар. Менә шул языгыз һәм менә Рәмис күрсәткән презентацияда беренче полосада Инстаграмны күрдем, ләкин икенчесендә инде аның урында Телеграм тора. Инстаграмны әгәр дә башкаларга да киңәш итеп әйтәбез, Инстаграм дигән значокларны алып атыгыз, зинһар өчен Роскомнадзор күрмәсен, тотмасын. Аны алып атыгыз, барыгызга да кагыла, газетада гына түгел, бөтен булган җирдә, күрсәтелгән җирләрдә. Без инде хәзер төрле үзебезнең баннерларда да ясалган теге буя булса да куябыз инде Инстаграм дигән әйберләрне, шуңа күрә шундыйрак киңәшләр. Рәхмәт. Хәерле көн. Барыгызга да хөрмәтле коллегалар, бик шатмын сезне күрергә. Радик Рашитович безнең әйтте инде сайт буенча имегез. Миндә гомуми алганда булай бик матур, якты, аннарысы менә татар сүзе белән башлануы җөмләнең, сайтның инде шулай ук күңелгә хуш килде. Бәлки инде мин дөрес әйтмәм, ләкин татарча яки русча гына ике биттә күрәсе килә. Мин татар телендә генә бара торган сайтны аерым бит итеп һәм, мәсәлән, күчәсең, телне күчерәсең, рус теленә күчә. Чөнки ул авыр эш инде, бер өстәмә эш, ләкин менә шушындый әйберне эшли алсагыз, ул сезнең бик зур уңышыгыз булыр иде. Һич юк инде, әгәр ике телдә алып бару мөмкинлеге юк икән, ниндидер излеклелек булсын иде дип әйтим. Менә татар рубрикалар буенча да әйтте Радик Рашитович, теге буталган татарча һәм русчалар. Я инде аны русча гына биреп ачкач текст татарча буламы, менә шундый әйберләрне төзәтәсе килә. Һәм котлаулар турында әйтте, анда да мин яңартылмаган күрдем. 8 март белән котлау, тагын ниндидер бәйрәмнәр белән котлау тора. Бәлки анда менә бүгенге көндәге истәлекле даталар дип үзгәртергә кирәктер. 8 мартта мәсәлән котлау чыкты, аннарысын сез аны алып куясыз. Әгәр ул өлеш тора икән, бүгенге көнгә бәйле ниндидер даталар күрсәтәсезме инде, аннары яки шул ук сату буенча, үзегезнең продуктлар буенча махсус шулай итеп эшлисезме рубриканы. Менә шундыйрак кына гомуми тәкъдимнәр әйтәсе килә. Булай гомумән алганда мәгълүмат күп, укып изләргә кызыклы язмаларыгыз бар. Һәм нәрсә, телеграмнар буенча инде шул сүзләр, текстларның узын булуы күзгә ташлана инде, кыска итеп, һәм без телеграф аша куя алабыз узын язмаларны. Шулай ук бәлки булай шәхсән аралашырбыз, аны ничек куярга икән мин дә өйрәтә алам, яки инде видео инструкция ясап бирербез сезгә куярга. Узын текстны укыйсы килми. Кыска гына мәгълүматтан кирип, теләгән кеше укый алырлык итеп, менә Телеграмда, шулай ук ВКонтактеда калган сайт, калган редакцияларга кагыла инде, алай эшләргә мөмкин. Аккаунтны ВКонтактедагы сезнең нәрсә пабликны карадым, мин анда дусларга өстәлдем, я аның ачык булуы яхшырак булыр. Чөнки бөтен кешенең дә теге менә дусларга запрос җибәреп көтеп утырасы килми. Әгәр дә ачык булса, кирдең, карадың, таныштың, анда шушы сайттагы һәм газетадагы язмалар күрсәтелә дип аңладым инде мин. Аны ачып куярга кирәк. Менә гомумән алганда шулар, күмәк көч буенча. Управлениене беріңіздер. Көмек күшін қошсыңар дейді. Қайырлы күн жәмәғат. Көмек күшіні қарап шықтым. Әйімі бірінші қолға алып қарағанда матур икәнлігі көрініп тұра. Верскісі да яхшы. Бигрәк тә миңа 4-5 биттәге инфографика ошаган иде менә бу гәзиттә как раз мин аны хәзер ачыйм әле. Менә 4-5 биттә бу сезнең разворот булып чыккан бугай. Зур разворот булып. Миңа бик ошады менә бу сезнең бу полосагыз. Нәрсә әйтәсем килә, Верска буенча әлегә дә баягы шул текстлар килеп инде. Тире белән дефислар буталып китә.
һәм куштырнаклар. Ул куштырнакларны дөрестән дә бер тәртипкә төшереп бетерергә кирәк. Аннан соң бу тире белән дефис ул шапкада киткән әйбердә, наверное, шул алышмыйча гына калгандыр. Ул хата дип аны әйтеп тә булмый. Ул дефис куеласы урынга куелган сызык инде ул тире. Анда нидә тора. Ул бөтен газетларда почти мына бөтен газетларны карап барып, барысында да мына шул ук хаталар. Ул хаталарны алдагы очрашуларда мин сөйләп күрсәткән идем инде, ничек алыштырырга, нәрсә эшләргә, каян нинди кнопкаларга басарга. Аннан соң килеп әйтик, мына бу мөселманнар берләште дип бар бит әле безнең кая ниченче биттә ул? 8нче биттә. Мына булай фотолар белән бүлү, текстны бүлүне мин яратып бетермим. Чөнки аны или бер зур текст куепмы, ничектер, зур фото куепмы, янына бер ничәне шуның янында. Әмма монда без хәзер укый башлыйбыз, текстны эзләп йөрибез. Кай yerдән укырга икән, ничек укырга икән. Аннан соң фотослары булмау, мәсәлән, теге абыйны карагачтан кем икән күрәсе килә, беләсе килә бит инде. Шуңа күрә фотослары куюда бәлки отышлы, уңышлы булыр иде. Шул газетны эченә керебрәк карагачтан юлларның кысылуы, каядыр таралып урнашуы бар. Сез бер пикетны алыгыз әйме, шундан күчмәскә тырышыгыз. Аны ничек тә теге сыйдырыйм әле, былай итим әле дип кысу уже дөрес түгел. Кыскарту ягын карарга кирәк. Аннан асылынып калган висяшкалар була. Висяшка дип әйтәбез инде. Мына монда да фото астында шундый теге тулып бетмәгән юл, ул мотор күренми. Аны шул нәрсәләргә игътибарлы булсагыз иде. Аннан тагын бер әйбер, бит өстендә мына шапка күмәккеч тора бит, 8нче бит күмәккеч. Әз генә астанрак китсәгез яхшы булыр иде. Буна бу дин, әхлак һәм вөҗдан иреге. Ул ничектер теге шапкага кирип кысылган кебек. Әз генә ара булса, анда тагын да нур өстенә нур булыр иде. Булай гомумән алганда миңа версткаларыгыз ошады. Сезнең компьютерда эшләүче кешеләрегез бик көчле. Әйме, монда ниясе юк. Шул тагын нәрсә, әлеге дә баягы шул әйтәм инде, QR-кодлар куллану отышлы ниләр вакытында. Видеоларга, сайтларга ничек керергә, телефоннар бит инде хәзер без һәрберебездә дә бар. Бәлки ул QR-кодлар турында хәзер күрсәтеп китәргәдер. Ул QR-кодларны узган дәрестә, узган очрашуда ничек ясарга икәнен күрсәтербез дип сөйләшкән идек. Рамил, ача әле QR-кодлар дигән папканы. Мына монда безнең бу очрактайын Шәһри Казан сайты. Шәһри Казан сайтында беренче адресларны копировать итеп алабыз. Ctrl+S копируем. Шуннан күчәбез яңадан InDesign'га. InDesign'да объект дигән кнопка бар бит инде безнең. Менә шул кнопкага басып, аның иченә керәбез һәм ичендә создать QR-код дигән кнопкасы бар. Шул кнопкага басканнан соң, сезнең килеп чыга менә мондый окно, мондый тәрәзә. Һәм шунда сез ачасыз да, анда гиперссылка куярга дигән кнопка бар. Шул гиперссылкага басканнан соң, менә монда копировать итеп алган интернеттан адресны алган куясыз һәм икенче окей басасыз. Үзегезгә теләгән җиргә QR-кодны урнаштырып куясыз. Бер нинди дә авырлыгы юк аның, бик җиңел. Әйме, сез аны ачып карарсыз үзегездә. Бу барлык газетларга да кирәк әйбер миңа калса, чөнки без бит инде социаль челтәрләргә дә гел тартырга тырышабыз. Газетта да кулланып бару, бу чыннан да дөрес булыр иде. Менә шул әйтәсе килгән сүзем күмәккеч буенча. Сез газета мотор верстатчикларыгыз көчле, мин шулай дияр идем. Менә бу QR-кодлар ни өчен кирәк? Әйткәнебезчә, алар турында алга таба да әйтермен дигәнем. Беренчедән чакырырга мөмкин үзегезнең социаль челтәрләргә, газетада, Telegramга, ВКонтактега, Одноклассникага, безгә шунда кушылыгыз дип аның янәшәсенә нәрсәләр язырга кирәк инде әлбәттә. Сез менә шу QR-кодны куйдыгыз да, янына берәр нәрсә язмасагыз, нәрсә икән бу дип халык аптырап калачак.
Яки видео төшерәсез, мәсәлән, YouTube'га куясызмы, башка җиргә куясызмы? Менә шушы материалның видеосы да була икән, видео материал. Рәхәтләнеп, менә шуны куярга мөмкин. Бу әлеге очрашудан видеоны менә шуннан карарга мөмкин. Тагын бер мәгънәсе бар бу QR-кодларның, ул бигрәк тә инде безгә, Татарстан журналистларына бик уңайлы, безнең халык бик озын язарга ярата, бит инде күләмле язарга ярата. Һәм азапланып бетәбез инде без кыскарта. Ярар, интертат Рәмис ул кыскартмый, тулы бирәм. Газетта алай һич кенә дә булмый, 2-3 биткә 2-3 полосага чыгып китәргә мөмкин, һәм шуңа күрә материалның тулысынча вариантын менә шунда укырга мөмкин дип әйтергә була. Ул сайтта чыгарга мөмкин инде тулы варианты. Гадәттә шулай эшлибез без, яки башка җирдә. QR-кодлар кирәк, ансыз булмый. Рәхмәт, менә мин үзем тоже күмәк кешне карап чыктым. Мин карадым 6 апрель санын. Менә монда сезнең беренче полосада җитәкче кеше, Иске Кулатка район администрациясе башлыгы газетага реклама ясаган инде. Язылырга үгетләгән дип әйтик. Менә шушы язма менә миңа бик озын тоелды. 2 колонка булып бара ул, бер колонкасы да җиткән иде. Теге ахыргача укып бетерергә түземлек җитмәде ничектер. Менә шуны кыскартасыгыз булган дип уйлап куйдым. Аннан соң янәшәдәге материалда сез монда кургаш табутлар да кайтты дигән сүз язгансыз. Кургаш була свинец, цинк табут дип язабыз инде. 3-нче биттә игътибар иттем, менә литлар артык киң, озын лит укырга җайсыз, күз кабул итә алмый. Литларны 2 колонкага бүләргә кирәк бу очракта. Мәртәбәле бәйгедә зур уңыш дигән материалда һәм астагы материалда. Аннан шуңа игътибар иттем, сезнең литлар төрле җирдә төрлечә бирелә икән. Кай вакыт ул теге по центру дип эшләнә, кай вакыт теге полялардан бара инде ниләре. Ничек дип әйтим? Выравниваться итә. Бер стиль булдырырга кирәктер бу очракта. Аннан соң ошады сезнең менә төрле һөнәр ияләренә игътибар итүегез, төрле һөнәр ияләре турында материаллар таптым мин монда. Ләкин нәрсә ошамады, шу һөнәр ияләренең үзләре белән бик каты сөйләшеп ачылып бетмәгән кебек инде. Шу һөнәр ияләре озынрак җөмләләр дә очрады. Теге укып тормыйм инде, 6-7 юллык җөмләләр дә бар. Аннан менә рубрикаларны язганда, сезнең рубрикада 2 төрле языла икән, бит. Менә дин, әхлак һәм вөҗдан иреге дигән, без аны инде күрсәтеп үттек монда. Һәм соңгы биттә ул бүтән газетларда да бар иде бугай. Так, сездә юк, әдәбият рубрикасы. Менә ул дин, әхлак һәм вөҗдан иреге дигән рубрикагызны бәлки башкалары кебек үк стандарт иттереп астына сызып куясыз бит инде сез, астына рубрикаларны астына сызып, юк, астына сызып, гадәттәгечә әйтергә кирәктер. Аннан тәбрикләүләр кабул итегез дигән рубрикагыз шулай ук менә зур иттереп куелган. Бәлки аны да шулай кечкенә генә иттереп, гадәти рубрика иттереп, бөтенсен бер шрифт белән эшләргә кирәктер. Тагын 9-нчы биттә күзем ташланды. Кемнең җавабы дигән сорау туды инде минем. Ураза турында 10 сорау дигән материал бу. Һәм сорау-җавап интервью формасында эшләнгән, ләкин соңыннан материал интернет җилтәреннән тупланды диелгән. Менә монда конкрет бер хәзрәтнең или конкрет кайсы сайттан алынган икәне куелырга тиештер. Чөнки теге информация ни дәрәҗәдә дөрес дигән сорау туа, укучыда андай сорау тумасын өчен конкретрак мәгълүматны язырга кирәк. Астынамы, яисә менә берәр хәзрәт белән интервью формасында эшләргә кирәк инде. Аннан
Шушы ук битте көчле рухлы ак әби дигән материал. Менә монда да сезнең литка игътибар итсәгез, ул лит икенче төрле башкаларыннан аерылып тора. Литны менә шулай ук бер үк шрифт белән эшләргә кирәк. Башка битләрдәге кебек үк. Һәм бу материалда миңа иң тәэсир иткән җөмлә булды инде. Менә бу әби сезгә сөйләгән, ничек алар әниләре теге сугыш чорында авырлыклар күргәне һәм карга пешереп, үлгән карганы алып пешереп ашаулары турында. Менә шушындай мәгълүмат минем ишеткәнем юк иде һәм менә моны я цитатага чыгарырга, я баш исемгә чыгарырга булыр иде. Менә шушындай җан тетрәндергеч теге бу материалның иң шундай шаккатмалы мәгълүматы дип таптым инде мин аны. Шундай әйберләрне ничектер выделять итәргә, кешенең күзенә ташлана торган иттереп куярга тырышырга кирәк. Шул булды минем. Рәхмәт. Үзегезнең сорауларыгыз бармы? Ишетелми. Исәнмесез, хәерле көн барчагызга да. Исәнмесез. Biz тыңладык sizin чыгышларыгызны, sizin сөйләвегезне, тәнкыйтьләрегезне. Все принимаем. Татарчалап, русчалап әйтсәк инде. Коллективыбыз 7 кешедән тора. Яшь коллектив тупладык. Өлкәннәребездән, устазларыбыздан инде кемнәр бездән элеккәрәк эшләде, алардан күп нәрсәгә өйрәнеп калдык. Әмма үзебезнең тәҗрибәбез җитеп бетми. Шуңа күрә безгә менә мондый укулар бик кирәкле. Мөмкин булса инде тагын да бәлки Казанга барып безне каршы алсагыз, шулай үзегездә әзер булсагыз, хотя бы бераз өйрәтергә. Без бик киңәнер идек, сөенер идек, шуңа да өйрәнер идек, нәрсәгә дә булса күбрәк инде менә шушы газетаны чыгару серләренә, верстыга һәм башка кирәк әйберләргә. Бик зур рәхмәт үзегезгә. Алда да тырышырбыз яхшырак газетабызны чыгарырга. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт үзегезгә. Так, әйдәгез икенче газетага күчәбез. Яңарыш. Удмуртия Ижевский шәһәрендә чыга. Редакторы Габбасова Рәмзия Илдус кызы. Тиражы 3980, 16 битле, төсле. Редакцияларында 10 кеше эшли. Сайтлары бар, ВКонтакте һәм Телеграмнарын алып баралар. Рәмзия апа, сез мондамы? Тыңлыйсызмы безне? Хәерле көннәр барыгызга да. Яңарыш бик кызыклы, бик үзенчәлекле газета. Мин аны сайттан даими рәвештә карап барам. Сезнең бик кызыклы, миңа бик ошый сезнең бу газетаның оформлениесе дә бик ошый, аның шулай көлеп тора, шундай миңа бик ошый, менә бик матур. Һәм миңа нәрсә ошый тагын сездә шундай газета милли рухта, бик тә милли рухта булуы, журналистларыгыз, сездә көчле журналистлар эшли. Hiç кенә дә теге калышырлык түгел. Аннан соң менә бу лайф интернетларда караганда сез Татарстанда да менә чыгасыз, укылыш сезнең күренә, Башкортстанда да күренә. Ул яктан да сезнең яхшы миңа ошый, шундай теге сезнең уңышларыгыз өчен мин чын күңелдән куанып торам. Шуңа күрә сезгә бәлки теге таләпләр дә югарырак булырга тиештер инде. Чөнки журналистларыгыз сезнең чынлап та төрле жанрларда эшлиләр. Шуңа да бу ниндидер теге кимчелекләр дип шулай ук кабул итмәсәгез иде, менә бик матур фото белән сезнең ачылып китә, җиңгән кызлар белән. Менә монда нәрсә мин нәрсә күрәсе килә, менә сез нигә әйттем, Татарстанда да, Башкортстанда да күренә дип. Сез бүтән төбәкләргә дә чыгасыз икән, ничектер теге аларны исәптә тотсагыз иде. Мәсәлән, монда сез язасыз бисермәннәр турында, менә бисермәннәр турында кичкенә генә булса да, шундый теләсә кайсы материалда анда берәр герой турында язасыз икән, үзегезнекен. Нинди генә булса да кичкенә генә мин, мәсәлән, бездә дә кирәк дип саныйм инде аны
Үземдә сорыйм журналистлардан менә ниндидер белешмә бирергә кирәк. Менә кемнәр ул бисермәннәр? Сез аны беләсез, билгеле. Һәм менә мәсәлән, Татарстан укучысы белмәскә мөмкин, чөнки бездә алар юк. Һәм менә монда теге сез язасыз, бар эшкә дә өлгерләр, ә монда шулкадәр кызыклы мәкалә, бүтән берничә, әллә ничә яхшы мәкалә аның шулай бит инде, менә берничә баш исем, кызыклы баш исем башка килергә килә. Менә монда шушы бүтән милләт кешеләре шул исәптән килен булып төшүләре, татарча сөйләшүләре турында сөйлиләр. Монда шул момент күпкә кызыграк шикелле, мәсәлән, минем үземә тоелды. Ансы кызыграк та шикелле, аларның өлгер булуларына караганда. Һәм сездә шушындый берничә менә теге сон сайын чыгып бара балалар өчен, яшьләр өчен менә шулай бер миңа ошыйсыз теге үзегезнең киләчәк буынны тәрбиялисез укучыларыгызны. Менә монда мин еш әйтәм бит инде, геройның үзенә сүз бирергә кирәк дип, менә мәсәлән, монда алай дип әйтеп булмый, сезнең журналистларыгыз аны эшлиләр. Менә монда мәсәлән герой үзе дә бар, менә бу Зөһрә. Һәм шулай да бер теге калыплашу дигән шикелле әйбер бар инде. Менә утырыш узды дигән әйбергәдән читкә китәргә тырышса журналистлар кызыграк булыр иде. Менә аннан соң теге төрле жанрларда үзләрен сынап карасалар, әйтик, интервью алсалар, ниндидер геройлардан кызыграк булыр иде шикелле. Һәм бу моны инде теге ниндидер халкыбызның кече һәм бөеклеге күренекле шәхесләрдә һәм әгәр дә сез шушындай репортажларда журналистлар катнаша икән, үзләре алар теге минем фикерем инде, тәкъдимем мин дип язудан теге курыкмасын иде. Аның бит инде үз фикере бар журналистның, минемчә, үзенең фикере тугандыр. Ә монда ул барыбер ничектер үзе читтә кала. Бик кызыклы материаллар бар, мәсәлән, менә монда мин үзем дә кызыксынып укыдым ЧТ турында. Әле монда безнең Татарстан журналистларында алай шул якларын күрдем икән әле дигән сорау туды. Мин бөтенсен дә укымадым, билгеле, бөтен репортажларында. Әмма мәсәлән, Рәфилә Рәсүлова мин шулай күрдем дип язса, минемчә, бик кызык булыр иде. Әле ул менә монда лидта язган, үзенең катнашуын әйтмәгәндә. Фотографиядән генә мин аңладым, ул үзе барган икән, ничектер теге җитенсенгәнме, тыюлыгы җитмәгәнме. Һәм татар кызлары милләтебезнең киләчәге менә кызыклыгына шушындай материаллар, менә монда теге бүленеп язылган номинацияләрдә җиңүчеләр, бу уңышлы менә кешенең күзенә ташланып тора торган әйтеп язылган. Мин моны уңышлы дип табам инде үзем. Сез шулай ук русча язасыз инде, бушлай. Мин тиеш дип кабул итәм инде моны. Монда сызык кирәкми, наверное, Воткинскийның үз тургае. Мәсәлән, шулай ук бу тәкъдим инде сезгә ничек теге мин әйттем бит, менә справка шикелле кирәк дип, менә монда Удмурт шагыйре Арсерги турында язылган. Мин, мәсәлән, бер фотография биргәнче, бер сурына берәр аның шигырын бирер идем татар теленә тәрҗемә итеп. Кызыграк булыр иде шикелле дип уйлыйм инде. Аның белән таныштыруның бер формасы булыр иде дип әйтүем. Һәм ниндидер теге туры сөйләм шулай ук теге кулланырга була, кавычкалар урынына кайдадыр. Аннан соң журналистларның, минем фикеремчә, инде сезнең журналистларның үз фикерләре бар. Теге алар үз фикерләрен әйтергә читенсенмәсеннәр иде. Бу менә шулай ук мин уңышлы гына, кызыклы гына дип уйлыйм. Баш исемнәр шундый теге төрле рәвештә бирелгән инде, калыплашкан дип әйтеп булмый. Андый әйбер юк, төрле формада бирелгән. Һәм менә мин сезгә бер тәкъдим, әгәр дә сезнең үзегезгә кызык булса инде бу.
Менә бу мәсәлән артист оялтты, мин сезнең теге сайтыгыздан, ВКонтактедан аны күреп барам. Бәлки сезнеге менә бу Шафихат Ганиевны ничектер һәм тагын берничә сезнең авторыгыз бар, ничектер теге колумнист шикелле фотографияләрен менә мондай гомуми мәкалә итеп түгел, фотографиясын куеп аны фикер шикелле итеп, колумнист итеп кулланыргадыр. Чөнки менә шушындай теге тәнкыйди материал, үз фикере бар. Берничә сезнең шундый үзегезнең даими яза торган калганнарын менә хәзер әйтергә җитенсенәм инде. Исемнәрен. Шундый авторларыгыз бар. Һәм менә мин интервью юк дип әйткән идем, сезнең монда бер интервью бар. Менә бу интервью, менә бу интервьюны бу бәлки теге махсус шулай уйланылгандыр инде, мин моны сүтеп җыяр идем. Моның иң кызык өлеше менә моның азагы. Әмма бик күп сорауларга җаваплар кала. Менә үзе генә баласын, кызын тәрбияли дигән. Менә минем шундый сорау инде, бөтен кешенең дә шундый сорау тугандыр. Нигә шулай? Бәлки аны әйтәсе килмәгәндер, әйтәсе килмәсә, менә әйтәсе килмәде дип, мен ничектер барыбер әйтергә кирәк дип уйлыйм инде. Һәм аның менә бу интервьюның беренче өлеше аны күпкә җиңел әйтергә кирәк. Бәлки бу теге махсус әйтеге сезгә аның эше турында әйтергә кирәк булгандыр. Минемчә, моны күпкә җиңел әйтергә кирәк иде. Һәм менә интервьюны шулай ук теге берничә өлешкә бүлеп карарга була дип әйтү миннән эше дә, шушы шәхси тормышы һәм ничектер теге бәлки теге милли дөнья турында карашы дип шунда менә шулай дөньяга карашы турында берничә өлеш дип карарга була. Монда эше һәм шәхси тормышы теге кызыклы фикерле кеше дигән миндә шундый ник калды инде, шундый фикер калды. Кызыклы кеше күп әйбер сөйли ала дип. Миңа ошады бу әйбер интервью. Һәм менә сез карасагыз, монда шулай ук менә аның беренче интервьюсын карасагыз, ул абзац юк, абзацсыз кебек, ул сөйли дә сөйли. Ни дәрәҗәдә кызык икән бу укучыга бүлеше. Һәм әдәби сәхифә һәм иҗат мәйданы, ул менә бу иҗат мәйданы һәм әдәби сәхифә, булар икесе бер әйберме? Ни дәрәҗәдә бер әйбер бу? Бәлки шулай сез уйлагансыздыр. Ни белән аерыла дип әйтүем инде. Дөрестән дә менә укучыларны менә шулай тәрбияләүегез миңа бик ошады. Гомумән сайты да кызык, сезнең ВКонтакте группасы да күңелле, мин караштырып барам. Шул сезгә уңышлар, киләчәктә дә бик күңелле, укырга кызыклы газета, эчтәлекле төрле темаларга бар журналистларыгызга да зур уңышлар. Киләчәктә тагын да зоррак үрләр яуларга язсын. Чынлап та, Рәмисне дәвам итеп, миндә шул җөмләдән башлыйсым килә, укырга шундый рәхәт, кызык газета. Журналистларның потенциаллары зур, шуңа күрә сезгә таләпләрдә икенчерәк. Аны шунда ук үзең куясың, укып барганда да. Башкалар да күреп тә әйтергә теләмәгән әйберләрне барбер сезгә әйтергә кирәктер мөгаен. Анонсларыгыз бик кызык. Ул шунда ук алып кирип китә. Мин башта ук карадым да, мен соны укыйм әле, иң кызык җирләре сайлап алынган чынлап та. Шунда ук теге укыйсы килә. Баш исемнәр бик кызык. Шуңа күрә теге яхшы әйбергә әйләшәсең дә, ничектер бер ниенә килеп тиртелгәч, монсы булмаган дип куясың, андыйлар да очрап куя. Менә мәсәлән, театр файдалы һәм өметле ничектер. Ансы бик ошап бетмәде инде, аннар тагы бер санда хәзер ансын да әйтим әле. Кырт кына борылган язмыш. Ул текст эчендә, мин таптым аны, текст эчендә алынган инде, ул җөмлә бар, текст эчендә ул ничектер анда нитеп китә. Узып китә, әмма чыгарылгаштан, баш исемгә чыгарылгаштан бик кабул итеп бетереп булмый. Сезнең төп мин төртелгән җирләр, менә укып барганда инде кабатланулар. Мәсәлән, бер ике җөмлә рәттән бер сүзләр белән башлана әйтик, менә шул гади эшләрендә истән чыгармаска кирәк, бу 13нче санда үзегезнең кулыгызда бардыр име. Шунда менә керешлештә бүген без, киресенчә аның икенче җөмлә тагын шулай бүген безнең дип башлана. Алардан
бик җиңел монда кочырга була, авыр түгел инде мондый ниләрдән. Әзгенә теге игътибар гына итәргә кирәк. Материалларда шактый андый әйберләргә төртелдем. Аннан шул ук күчкәндә дөрес хата белән инде аларга барбер күз төшә сездә. Алар да шактый очрый. Апельсинны без инде флисун дип язабыз татарлар. Сездә шулай язсагыз дөресрәк булыр инде аны. Апельсин дип киткән алар бар. Кырткына борылган шул язмыш дигән ансында менә шактый әйткәнемчә бер үк сүзләр җөмлә саен кабатлану эшлим, эшләргә, алардан барбер качырга була. Тыргыздык. Янәшә үк торалар алар, барбер менә төртеләсең аларга. Икенче көнне иртәнге 9:00 сәгатьтә эштә идем. Икенче көнне иртән сәгать 9:00-да эштә идем. Татарча гына шулай да әйтергә була бит инде аны. Нидән башып калькадан. Шундый хаталар дип әйтик инде. Материаллар шундый кызык һәрберсе. Нәрсәгә тотынганымны, нәрсә өчен укыганымны да онытып кайберләренә кирип китеп шулай укыдым инде. Кеше хәлен кеше белми үз башына төшмәсә дигән язмыш рубрикасында бирелгән язма. Бер әнинең авыру баласын тәрбияләү турында инде ул, теге башкаларга аңлату өчен. Бик тире, җылы, теге ихлас язма. Әни кеше шактый ачылган үзенең борчуларын, шушы баласын аякка бастыру өчен аның нәрсәләр эшләгәне барсы да саналган, бик җылы язма инде. Шуны укып барам да журналистым менә бу җөмләсенә бик нык төртелдем инде мин. Нәрсә турында сүз барганын да аңлап бетермисем, бу Тимур турында шушы малай аларның янәшәсендә утыра. Менә мин әни кеше булсам, бу урында үзеңне шушы әни кеше урынына куеп карарга кирәктер. Ул ничә ел гомерен багышлаган шушы улына, аны менә шушы яшәтү өчен, шушы үз янында утыртып тору өчен дип әйтик индеме? Һәм журналист аңа шушындый бәяне бирә. Менә мондый язмыш турында язганда мондый бәяләр бирүдән бик сакланырга тиеш журналист дип саныйм мин. Бик кәефемне җибәрдем менә анысы. Шул куштырнаклар ул сездә дә бар. Аларны инде алдан ишеткәнсездер, мондагы хәзер инде бу инде алдагы саннар. Хәзерге бу саннарда сан теткәнсездер дип уйлыйбыз инде күбебез, име? Менә куштырнаклар. Бер үк биттә ике төрле куйланыштылар бар. Ул барбер ничектер кәефне җибәрә укыганда ул әйберләр. Булай бик газет бик бай, эчтәлеге бай, төрле темалар күтәрелә. Бик ачыла, һәм ул темалар ачыла, иң кызыгы. Менә бу керәшеннәр яна сәяхәтне рәхәтләнеп укыдым инде. Ахырдан анда Керкутта куелган нәрсән егетләр һаман әйтә, аларның бөтенесен кирип карап, фотоларын да карап чыгарга өлгердем. Бик кызык булган ул язма. Тема ачылган. Диләфрүзне укып ята, менә Диләфрүз бармы бүген безнең монда? Менә бу кичкенә генә авылда Диләфрүзне алып яталар икән китапханәләрендә. Birden bir Tatar gazetesi Dilafruz degәнсез, анда барып җиткәнсез. Яңарышны белмиләр, Dilafruzны алалар икән менә. Шундый кызык әйберләр дә очрады. Уңышлар сезгә. Яңарыш, әлбәттә, электрон чараларда, электрон ресурсларда, социаль челтәрләрдә иң алдынгы газеталарның редакцияларының берсе. Без бергә газетасы проекты системасына керүчеләр арасында гомумән алганда да Татарстаннан читтә булган газета, журналлар арасында иң алдынгы кешеләрнең берсе. Сайтта да, ВКонтактеда да, Телеграмда үзләштерә башлагансыз һәм инде әлбәттә Россиядә тоелган Instagram экстремистик оешма сына кергән
аккаунтта да бик эшләйде сезнең аккаунтыгыз, бик актив алып барыла иде һәм максатчан рәвештә менә газетаны пропагандалау юнәлешендә эш алып барыла иде. Ни өчен безгә кирәк социаль челтәрләр? Әлбәттә, инде ул беренче чиратта газетаны пропагандалау, пиар, газета хезмәткәрләрен, газетада чыккан материалларны пропагандалау өчен. Шуңа күрә нәрсәгә кирәк безгә дигән сорау булмасын иде, нәрсәгә кирәк безгә ВКонтакте, нәрсәгә кирәк безгә Одноклассники. Шул юнәлештә алып барылган эшләрнең берсе. Әйтеп китте инде Рәмил, шуннан да сайтына килгәндә, без аны һәр вакыт укып барабыз. Татарстанда да, Башкортстанда да укыйлар дип беләм. Бу инде заманча дип әйтергә кирәк моны. Заманча верстка газета телендә әйткәндә, заманча дизайн. Әлбәттә, инде монда камиллекнең шиге юк. Даими рәвештә тутырылып барыла. Менә 28 апрель төп яңалык. Укырга материаллар бар. Төп битләргә чыгарылган фотоларда һәм элитлар менә бер үк размердарак, бер үк күләмдәрәк булса, күпкә отышлырак булыр иде, күзгә бәрелеп тормас иде. Алайса кайбер битләрдә вертикаль фотолар да бар, горизонталь фотолар да бар. Менә кабул итүне берникадәр дәрәҗәдә авырлаштыра, кыенлаштыра һәм күз тегендә төшеп китә, монда менеп китә дигәндәй. Бер үк размердарак бирергә кирәк, аны фотоларны кисеп тә, ялгап та була дигәндәй. Һәм шулай ук сайтта да бик үк WhatsApp'тан йөри торган фотоларны куймаска иде. Менә монда яшьлек адымы күренеп тора инде, ул инде WhatsApp'тан килгән яки фото, яки кайдандыр ничектер килеп ирешкән, оригинал түгел. Аның аны размеры күреп тора. Сыйфаты ике якта да берсе бер төрле. Балалар шундый сыйфатлы фото һәм пожарный машинаның басып торучыларның гизедә, битедә бик күренеп бетми. Фотоларга, димәк, игътибар итәргә кирәк дип саныйм. ВКонтактедәге төркемнәрендә дә шулай ук күптәннән күзәтеп барабыз. Бик актив группа ул. Менә Алсу Җәүдәтовна да безнең әйтеп киткән иде, видеолар белән эшли башларга кирәк дип, алар инде видеолар белән күптән эшлиләр. Шуннан да охват һәм вовлеченность дигән нәрсәләр бик көчле. Менә мин алдагы чыгышларымның берсендә әйткән идем, бигрәк тә репортаж характерындагы постларда фотоларны берничәне бирү, хәтта онарны бирү дә комачауламас дип сездә нәкъ шулай алып барыла. Кеше үзен эзли башлый андый фотоларда, мәсәлән, ифтар мәҗлесләреннән, анда мәчетләрдәге намаз укуларынан яки бәйрәмнәрдән кеше үзен эзли башлый һәм үзеннән үзе вовлеченность, охват арта дигән сүз. ВКонтактеда хәзер инде бу әйберләрне барысында лентага кирәк чыгарырга. Видеонда, фотографияларында, чөнки элек без менә компьютерда утыра идек. Хәзер инде халык телефоннан карый ВКонтактены. Шуңа күрә телефоннан фотография дигән разделны да эзләмей, видеозаписи дигән разделны да эзләмей, эзләп утырып булмый да авыр. Һәм хәтта шул музыка, обсуждение дигән, элек популяр булган обсуждение дигән төркемнәр хәзер телефонда бик популяр түгел, чөнки әйтәм бит, стенаны гына карый, группаның стенасын гына карый. Һәм менә буларның барысында стенада биреп барыгыз, сезнең бик отышлы. Телеграмны әлбәттә сезгә өйрәнергә кирәк, активлаштырырга кирәк, обязательно калышмаска кирәк дип саныйм. Күптән түгел генә кергәнсез әлбәттә, шуңа күрә кирәк. Менә монда сайтта ВКонтактега сылтама бар. Сайтка, Телеграмга сылтаманы да куйсагыз әйбәт булыр иде һәм ВКонтактеда шулай ук ссылка дигән җиргә Телеграмга ссылканы куйыгыз. Моны куярга кирәк, чөнки барыбер күзгә ташлана һәм халык үзеннән үзе кирип китә. Әйткәнемчә, ссылкалар, сылтамалар белән уйнарга кирәк бөтен җирдә дә. Атнасына бер тапкыр булса да ВКонтактеда куйыгыз, безгә Телеграмда кушылыгыз дип, һәм киресенчә Телеграмда куйыгыз. Шулай газета битләрендә дә инде әйттек, QR-кодлар белән кую мөмкинлеге турында. Рәхмәт. Тагын бер әйбер онытылган, искә генә язып куйганмын. Татар телле группаларга менә
Сезнең бөтен җирдә дә бер үк стильдә бара логотип һәм Янарыш дип бирелгән. Янарыш бер караганда сезне әлбәттә инде тәнкыйтьлиләрдер, нигә татарча язмыйсыз дип, безне дә тәнкыйтьлиләр Шахри Казан дип язганга күрә. Чөнки кеше поисковикка кергәч, телефонга кергәч, Шахри Әхе дип эзләми, сезне дә Янарыш дип эзләми. Сезнең менә бирелгән ВКонтактеда Янарыш дип Янарыш газетасы диелгән, бәлки менә Янарыш газетасы диелгән, шуннан да кеше Янарыш дип эзли сезне һәм шулай таба да. Ләкин монда мин киңәш бирер идем, Яңарыш газетасы һәм вертикаль сызык газета Янарыш дип, алай да кеше таба. Бу башка редакцияларга да карый, без аны әйткән идем дә бугай инде. Рәхмәт. Без дә шулай бирәбез. Шәһри Казан газетасы, газета Шахри Казан дип. Минем инде яңарышларга бүген рәхмәт сүзен генә әйтәсе килә, чөнки мин инде үзем 5нче сыйныфтан бирле менә алтын йомгак турында Рәмисә әйтеп китте. Аннары яшьлек адымында язып, каләм чарлап, тәрбияләнеп, менә шушы көнгә килеп җиткән журналист кеше. Якташларым минем, остазларым утыралар бүген һәм сезгә инде рәхмәттән кала сүз юк. Татмедиада безнең яңарышта каләм чарлап үскән журналистларыбыз бар гомумән Татарстанда. Безгә канат куйган редакция бу. Рәхмәт. Радик Рашитович сайтлар буенча, социаль шелтәләр буенча әйтеп китте. Мин менә үрнәк итеп күрсәтәсе килә инде сезнең ВКонтактедагы менә сәхифәгезне. Ошады статьялар дигән өлеше бар, аерым күрсәтелгән, аннары товары дип. Шулай ук менә сат аскарак төшкәч күренә инде ул үзегезнең продуктлар турында әйткәнсез сез анда. Менә шушы форматта калган редакцияларда эшләсә, ул инде актив та булыр иде һәм менә сезнең эшчәнлекне бөтен яклап ачарга бу калганнар өчен инде мин үрнәк итеп күрсәтәм яңарышның шушы менә эшчәнлеген. Сайт буенча да әйтер сүзләр юк. Яңа, актив, көн сайын диярлек без карап күзәтеп барабыз. Минем үземнең дә кайбер язмалар даими рәвештә әле чыгып килә анда. Рәхмәттән башка сүз юк, уңышлар сезгә. Яңарышның карап чыктым, әйбет. Иң шаганы беренче битләре булды. Монда да әйттеләр дә инде. Чөнки беренче бит бушлыгы да җитә, үзенә дәшеп алып киреп китә торган анонслар да күп. Газетның беренче бите үзенә дәшеп тора. Үзенә дәшеп торган беренче бит үзенә дәшеп торса, аның эченә киреп киткәчтә үзеңә мотор әйберләр табып аласың, укыйсың. Әйбет, шуңа күрә беренче биткә бик зур игътибар бирергә кирәк. Инде шул әйткәнебезчә, шул сызыкларын, дефисларны әйтеп киттеләр, куртырнакларын да әйтеп киттеләр. Бу хаталар бар, аларны бетерү юллары бар. Буларны турында без сөйләдек инде, алар тагын сөйләп тормыйм. Аннан зур материалларны куябыз бит инде, зур материалларны куйгач, материалның бит әле аның үзенең дә рекламасы булырга тиеш. Менә шушы материал эчендә әйтик, ставкалар яки цитатлар куелса, ул тагын да матуррак булыр иде. Зур материаллар, аларны укыганда күз дә арый, үзең дә арыйсың, аннарсың укымыйсың, укыйсы да килми башлый бит инде күп никәчтән, арып киткәчтән теге үзеңнең якташың или анда туганың турында гына язмаган булса, ахырга хәтле яшән батырын түгел, беребез дә күбебез укып чыкмаска да мөмкин. Шуңа күрә менә бу материалларны әзрәк җиңеләйтү кирәк, мондый зур материалларны. Управлениене бирәм. Рамил, ашәле анда макет дигән бер ни бар бит папка. Менә әйтик, зур материал инде менә монда бирелгән, әйме? Менә бу материалның җиңеләйтер өчен аның беренчедән üstündəki rubrikası var. Anlarsın ismi reklamısı diye belki. Anlarsın подтема koyulgan. Hem asta tağın eli sitatı. Aytik mana bu materialның bu reklamısı. Mana dingil gene okup alıp, aha bu material ne turunda iken, нәрсә turunda iken dip bik tiz gene okuyucu kişi eğlendirip alala. Bu көп gazetlerde şulay. Çünkü teги zor materialını koyabız, hem materialның өзінің reklamысын işlemeybiz. Aytik mana bunda jartı palasıdan artık
материал куелган әйме һәм анда нихәтле аның үзенең рекламасы бар. Менә мондый нәрсәләргә сез игътибарлы булыгыз әле. Бу сезнең газетада гына түгел, бөтен газетларда да шулай. Аларны ачып әйме, чөнки ул беренчедән газет зур материалны җиңгеләйтә, икенчедән материалның ни турында икәнен укучыга тиз генә алып барып җиткерә һәм укучы кызыксынып ул материалга кереп китә. Так, юл аралары турында юл аралары сезнең Аллага шөкер, монда бик әйбәт, барсы да теге үз урынында дип әйтер идем. Кысмыйсыз литлар турында әйтәсем килә. Монда подтема зур литлар кулланасыз. Менә ул зур литларны ничектер бәлки аны 2 жылдан арттырырга ярамый, баш исемнәр астына куйганда һәм шрифты аның зуррак булырга тиеш. Ул кичкенә булып озын булса, аны укып бетерүе бик авыр. Шуңа күрә менә бу әйберләргә игътибарлы булыгыз. Булай газета бик әйбәт, сезнең әйттеләр инде, күңелгә бик ятышлы, үзенә тартып тора. Минем әйтәсе килгән сүзем шул. Рәхмәт. Мен де менә кабатлап әйтәм, инде үземә дә супер газета дип язып куйганмын монда укыган вакытта. Bütün нәрсәдә үз урынында, хатлар да бар. Кичкенә балалар өчен сәхифәдә теледе әйбәт, кыска җөмләләр белән, җиңел тел белән язылган, bütün нәрсә чиста, хәреф хатасы да юк. Бердән-бер менә мин, версткада ошады миңа. Бердән-бер киңәш дип әйтик инде. Кайбер баш исемнәрен менә үзгәртеп булыр иде дип үземә билгеләп куйганмын. Мәсәлән, татар кызлары милләтебезнең киләчәге, дөньяны кылачлаган шагыйрь, Чыңгыз Мусин туган як җырчысы. Менә шундый әзрәк тапталганрак фразалар бит инде бу. Шуңа күрә әзрәк ниндидер яркирак цитаталар, ниндидер укучыны җәлеп итә торганрак баш исемнәр уйларга кирәктер менә кайбер материалларда. Булай бик әйбәт газетагыз. Безгә үзебезгә дә әле монда кайбер урыннарда, кайбер мәсьәләләрдә үрнәк алырга урыннар бар. Рәхмәт. Рәмзия апа, үзегезнең сорауларыгыз бармы сезнең? Ишетелми. Микрофоныгыз кушылганмы? Кушылмаган. Микрофоныгыз ишетелми безгә. Нишлибез инде хәзер? Ишетәсезме? Менә хәзер ишетәбез. Хәерле көн, хөрмәтле каләмдәшләребез. Сезгә шундый дәресләр оештыруыгыз өчен без чын күңелдән рәхмәтләребезне белдерәбез. Дәресләрне өчесен дә без көтеп алып, тыңлап утырабыз. Һәм бик күп үзебез өчен кирәкле киңәшләрне алдык. Инде башка газеталарда да әйтелгән кимчелекләр безгә дә кагыла бит дип тыңлап утырып үзебезгә сабак алдык. Бик зур рәхмәт сезгә. Бик чынлап та тирән эчтәлекле дәресләр булды бу безнең өчен. Мактауларыгыз өчен рәхмәт, әлбәттә, ләкин без үзебезнең кимчелекләрне беләбез. Һәр вакытта да инде кайда нинди мөмкинлек бар, укырга тырышабыз, өйрәнергә тырышабыз. Һәм инде монысы да соңгысы булмас дип уйлыйбыз. Тагын да очрашырга язсын. Бәлки күрешеп очрашуларда насыйп булыр. Ансын тормыш күрсәтер. Сезгә менә бу яңарыш турындагы күзәтүне без редакция кызлары белән барыбыз бергә җыелып тыңладык. Һәм һәрбер кеше үзенең колагына чорнап куйды, нинди кайда нинди кимчелекләребез бар, инде язып салдык. Әлбәттә, эшләмәгән кеше генә ялгышмый. Инде хаталарыбызны киләсе саннардан ук төзәтә башларбыз дип уйлыйбыз. Менә бу 3нче дәрес инде, без 3нче атна үзебезнең хаталарыбызны аңлап төзәтү өстендә эшлибез. Буш тырнаклар, шулык дефислар, сызыклар безнең инде авырткан җиребез булып чыкты, хаталар. Без аларны төзәтү өстендә шулай ук эшне алып барабыз.
Юлдан юлга күчерүләрдә ул һәрвакытта хаталар булып тора. Баш уйлап чыгару инде ул әлбәттә зур башка редакцияләрдән ничектер без аны газета китер алдыннан кат-кат кабат карап чыгабыз һәм инде бик катлаулы безнең өчен чынлап та кешене җәлеп итәрдәй исемнәр булсын дип тырышабыз. Ләкин кайберсендә инде килеп чыкмагач, ул булган чакларда була, әйдә ярар инде шулай булып китсен дигән чакларда була. Менә шундый Бу язмалар. сезнең бик әйбәт килеп чыга, без әйткән ул инде тегеләр янда бөтенесен дә әйбәт күрәсе килгәнгә генә. Була андый исемнәр без киткәчтен инде моны тагын да яхшырак эшләргә була иде дип уфтанып куйган чакларда була, әлбәттә. Шуңа күрә һәрбер уку ул безнең өчен яхшы сабак бирә. Менә газетабызның киләсе саннары тагын да яхшырак булсын иде дигән теләк белән эшлибез. Аллага шөкер, коллективыбыз яшь, журналистларыбыз бүгенге көндә янып торалар, эш белән милләт өчен янып эшлиләр. Шуңа күрә газетабызның язмалары да шундый тирәнчелекле, матур булып чыга, моңа хәтле алга таба да шулай эшләргә язсын. Рәхмәт игътибарыгыз өчен һәм барыгызга да уңышлар телибез. Рәхмәт сезгә, үзегезгә дә уңышлар. Һәм 3нче газетабызга күчик. Саф Чишмә Екатеринбург шәһәрендә чыга. Җитәкчесе Сафиуллина Фәвия Әхтәм кызы, 8 битле, 3 төсле булып чыгалар алар. Тиражлары 1500. Газетаны 2 генә кеше чыгара. Төрле почмаклардан хәбәрләр җибәрәләр. Мин аларны редакцияләм, корректорда үзем, верстальщик, рус кешесе. Үземнең мәкаләләр язырга вакытым юк дип, эшем бар, башка төп эшем бар дип хәбәр итте Фәвия апа. Социаль фильтрләре һәм сайтлары юк. Әйдәгез, бу газета турында фикерне. Рәмис. Ике генә кеше чыгарган газета турында нәрсәдер теге шушындый газетаны чыгарганыгыз өчен рәхмәт. Шушындый кызыклы атамалы, шуңа күрә монда теге нәрсәдер әйтүдә кыен шикелле инде, билгеле монда әле без теге теләсә кайсы басма турында әйтергә була. Шулай да теге бәлки сезгә сез төзәтә алырлык әйберләрне мин әйтәсем килә. Беренчесе, мин барыбер теге социаль челтәрләрдә сез күренергә тиеш дип уйлыйм. Һич югы менә шушындый газета бар икәнлеге барлыгы булсын өчен. Монда инде ул хакта әйттеләр. Менә мәсәлән Инстаграмда барыбер шушындый безнең яңа саныбыз чыкты дип һич юган атамасы чыксын һәм 2 көнгә бер булса да ниндидер теге газетадагы материалларны бүлекләп булса да ничектер теге яңалыкларны биреп барсагыз, сезгә ул газетаны танытырга ниндидер бер бесплатный дип әйтим инде, бушлай ресурс булыр иде. Билгеле аны эше дә бушлай инде. Һәм менә бу газета турында нәрсәне теге күзгә чалынды, монда журналистик материаллар турында әйтүемнән дә түгел, һәм шул ук вакытта әйтергә була, сездә шулкадәр яхшы материаллар бар. Менә сез 2 генә кеше чыгарган дип әйттегез, шул ук вакытта менә мин ул хакта алданрак әйтермен. Менә бу юбилей номеры минем аңлавымча менә миңа фамилияләрнең татарча язсагыз татарчарак булыр иде инде. Мәсәлән, Муса Җәлилнең кызы Зәлилова дигән, Чулпан Җәлилова бит инде ул, мәсәлән, Денис Батыртдинов, бәлки ошолай язуны сорыйдыр инде, сүздә юк, Бәдретдинов һәм кем ул? Мәсәлән, анда моны фотографиясы белән бирелгән, минем беләсе килә иде, менә кем ул үзе. Ул бик кызык газета турында язган. Һәм сез әгәр дә язасыз икән шушы геройлар авторларыгызга әйтә аласыз, без журналистларны теге спортсменнар шикелле язабыз, башта фамилиясе, башта исем, аннары фамилиясе. Монда ул теге буталган урыннар бар, бер урында язылган шулай, бер урында фамилиясе алда. Исемне алдан язырга кирәк дип әйтү. Һәм менә газета не перелистывается. Другое, что ли, открыто там?
Это PDF? Все. Оно не перелистывается. Мына бұл үшінші как раз бетін ашмақшы едім. Мұның қадар фотография кешексіз керек мейінді. Çünkü әлі мұны сайтта PDF-ны көрерге ауыр. Газетада мұны қадар фотографияны мен фикірімше бір кіші де көріп бітір алмай тұрғандар аның бетінде. Сифаты бар бір нашарая бұл бетінде. Хәтта журнал болса да аның қадарына көріп бітіріп болмас еді. Һәм мұнда көп материалдар русша еді, мен білгелі аларының көбірек татарша болуын тілер едім. Мәселен, Рамичон тормозит. Біздің бұл материал может, закроешь и заново откроешь. Біздің PDF нешептір тормозит. Хамине кереклі бетін аша алмайым. Оға көре яңадан ашып қарайық. Yok, шла. Да, может быть, другая есть у тебя переключалка? Қазір біздің пульт білен разбираться еткенде мен башқа білем. Мәселен, все правильно? Нормально? Һәм шулай ук бұл верстка вақытында сіз өзіңіз генә болғаш мұны бик хәл итеп бітіре алмайсыздар. Инде материалларны бір тирәгә тупласагыз, бір түрлі материалларны бір тирәгә туплыйсыз иде. Мәсәлән, монда хикәяләр, ничектер теге шигырьләр төрлесе төрле урында булган шундый урыннар бар. Ни өчен шулай икәнен мин бик үк теге аңлап бетермәдем. Һәм татарча анда бәлки бір тирәгә тупларгадыр. Шулай ук теге татарча белү проблемасы бар икән, бәлки татар теле дәресләре дигән шикелле шундай мөмкиндер кулланырга. Мәсәлән, анда гыйлем безнең бит инде сайтында бар шундый теге татар телен өйрәтү буенча ниндидер материаллар дип әйтү. Һәм материаллар буенча килгәндә, мәсәлән, ниндидер баш исемнәрне мин менә мәсәлән мондый отчет шикелле баш исемнәрне куймас идем. Мин планы уральских татар дигән шикелле башкачарак куяр идем. Инде сез нәрсә планлаштырасыз, менә шушы әйберне, нәрсә булачак сездә дигән әйберне. Бу ничектер теге. Отчет шикелле дип әйтим мен, шунда бик теге ошап бетми. Шушындай кичкенә фотографиялар, анысын инде әйттем. Фамилиялар буенча инде менә татар кешеләрендә фамилияләрендә дә теге мәшһүр язучыларны да игътибар итсәгез иде, фамилияларын дөрес итеп язарга, чөнки алар мәшһүр кешеләр дип әйтим инде. Һәм шулай ук менә мин әйттем бит, теге справка шикелле бер кирәк дип. Мәсәлән, бер мәкаләдә монда чыга, Березовский шәһәрендә татар язучыларын онытмыйлар. Шуннан соң озакламый Разайнуллага 60 яшь тула дип язасыз. Кем турында сүз бара. Аннан соң Муса Җәлилнең туган көне. Мин аңлай алмадым. Менә яхшы материаллар дигәннән, мәсәлән, мин менә бу Илдус Хуҗаның материалын әйтер идем. Ул бик каты шундый көчле рух белән сугарылган шундый милли язма. Миңа бик ошады. Әгәр ул теге сез аны менә бу фикер дип әйткәнсез, ничектер теге даими автор буларак даими эшләсәгез, теге шулай колумнист кебек, мин бик үткен фикерле кеше, миңа бик ошады менә бу бетермәгез татарларына дигән мәкаләне. Һәм менә бу Фәрит Нусратулла, менә бу бик шулай ук яхшы, кызыклы мәкалә. Моның шундый теге острый фикерләрен шулай ук мөмкин булса билгеләп куйсагыз иде. Ул шул кадәр теге ачынып язган. Бик ошады миңа бу мәкалә. Баш исемнән караганда ул теге, скучный гына материал шикелле булып тоелса да, истәлекләр дигән шундый истәлекләр дип кенә әйтә торган булмаган бу. Һәм тагын менә әйтүемчә инде
ничектер теге материаллар менә таралып ята шикелле монда. Менә бер урында хикәя дә бар, икенче урында шулык кабатлана да шикелле. Монсы сезнең теге верстка белән бәйледер инде моны. Тәртипкә саласы итәсе иде. Һәм менә фонда язу ул ничектер теге зур мәкаләләр аеруча булганда укуы бик авыр. Менә фон белән язылган мәкаләләрне, фонда текстны укуы. Вот менә гомумән алганда шушылар. Һәм барыбер да ничек тә Instagramda төркем булса, хәзерге вакытта бик үк удачный вакыт түгел Instagramны башлап җибәрергә. Әмма шулай ук бармы? Бар име, мин тапмадым менә. Чишмә дип. Күбим алайса гафу эшләгәнсез икән. Димәк тапмагансыз. Алайса мин тапмаганмын димәк. Хэштегларны күбрәк куегыз, алайса Сафхи Чишмә дип хэштег куегыз. Бәлки ул сезнең теге русчасы да. Димәк, бик үк популярный әйбер түгел әлегә. Барыбер эшләгәнсез икән, яхшы, молодцы, һәм шушындай газетаны, менә шушындай иҗатларны анда куйсагыз, ул һичшиксез ниндидер популярлык казаныр, теге шигырь дип уйлыйм. Ярар, менә шундый тәкъдимнәр, теләкләр сезгә. Рәхмәт. Минем дә сүзне барбер рәхмәттән башлыйсым килә. Айга бер генә чыкса да бару шуның кадәр газетаны туплап чыгару өчен күпме көч кирәк булган аңлашыла инде. Рәхмәт, Фәвия. Ул инде бер айрым шәхесләр аркасында гына чыккан газеталар бар. Саф Чишмә шуларның берсе инде ул. Ниндидер хаталарны әйтеп утыру да алар бик вак кабык тыйлган кайчак менә бу җөмләләрдән соң инде. Мин дә Рәмис шикелле үк менә кулыма эләккән санда язучыларның шактый исемле язучыларның исемнәре дөрес язылмауга төртелдем. Ул әлбәттә Фәвиянең белмәгәннән түгел, ул аларны әлбәттә белә дип беләм инде, аңлыйм мин. Ул ничектер менә күз уңыннан төшеп калган инде. Ләкин шактый зур исемнәр, аларны барбер дөресрәк итеп язарга кирәк, дөресләп язарга кирәк инде. Кружоклар дигән сүзне дә ул түгәрәкләр икәнен белә инде, әлбәттә. Русча текстлар янына татарча рубрикалар кирип китүендә бик аңлашылмый шикелле, Рәмис ул турыда әйтмәде. Татар сүзләре ялгышып, адашып кергән шикелле алар арасына. Тагын нәрсәләр әйтергә. Менә ул сезгә генә түгел, башка газетларда да очрый торган сүз инде, күпләр яза кызганычка каршы, бәхеткә каршы дип. Татарча без инде язабыз кызганыч, бәхеткә каршы була алмый бит инде, бәхеткә. Менә ул бу газетта да ул сүзләр очрый, аны бөтенегезгә дә кагыла инде ул. Аларны да күңелегезгә салып куегыз әле. Менә шулай итеп чыгарылган өчен дә рәхмәт, Фәвия. Шушы килеш оештырылган өчен. Миңа чынлап менә бу истәлекләр бик ошады, Рәмискә кебек, бик кызыксынып укыдым. Ул анда 30 еллык тарихны сыйдырып бетергән, ничек башланган татар хәрәкәте читтә. Ул безгә кызык бит инде. Бу кешеләр чынлап та кызык язма. Баш исеме генә бик уңышлы булмаган дип саныйм мин дә. Уңышлар, Фәвия. Хәерле көннәр, Фәвия апа, исәнмесез? Без менә әйтеп киттек инде Instagram аккаунт турында. Ул безнең дип әйтәм иде, чөнки без аны бергәләп булдырдык. Шулай бит, Фәвия апа. Бик матур гына башланып китте. Инде махсус приложениялар, кушымталар ярдәмендә булса да, киләчәктә дәвам итәргә кирәк дип уйлыйм. Шундый актив кына бара иде ул, сторисларда, постларда, видеолар, аннары барган урыннардан ниндидер күзәтүләр белән төрләндереп, мин хәзер дә карап утырам. Шуңа күрә киләчәктә дә Фәвия апа дәвам итик бу эшне. Әгәр дә инде нинди дә булса ярдәмнәр кирәк булса,
Ярдәм кирәк булса, мин һәрвакыт әзер. Элемтәдә. Совшишмә гәҗитен турында күп сөйләделәр, инде әйттеләр. Мин дә шуларга барсына да кушылам. Миңа бигрәк тә менә 20 ел тулды ди Совшишмә газетасына шушы бәйрәм саны килеп эләкте бит инде кулыма. Менә бу яшел төс белән ике төстә чыгуы миңа даже теге төслегә караганда да шыйрак төште, чөнки Сәйбәтим бу безнең теге элекке газетларны искә төшерде. Әйтәсе килгән сүзем шул, менә фоннарны куллану беренче биттә ул акланса да, Рәмис әйтте, икенче биттә зур материалларда аларны кую күзне ардыра. Шуңа күрә ул ниләрне куйганда, фоннарны куйганда 5%-тан артмаса ярар, артмасын иде дип алдагы очрашуларда да әйткән идек. Монда да шуны кабатлыйм инде. Зур материалларга фоннарны кую кирәкмәстер. Бөтенләй кирәкмәстер. Ул күбрәк колонкаларга куелса яхшы, бер колонканы алып калдырасы бит инкыридан. Менә анда әгәр дә фон булса, ул газетны әзрәк айырып җибәрә. Тагын нәрсә әйтәсем килә, кабатлап тормыйм инде, шул өтер дефис алар шулай ук кагыла, аларны бер төрле тәртипкә төшерергә кирәк. Аннан соң фотолар турында шулай ук әйтеп киттеләр. Мин фотоларның бөтенесенең шитләре түгәрәкләнгәнен бик аңлап бетермәдем. Бәлки ул сезнең дизайнның бер фишкасыдыр, әйме. Мин үзем мәсәлән бөтенесен алай түгәрәкләмәс идем. Ул күбрәк теге Сәйбәтим инде әдәби битләрдә бәлки ул үзен үзе аклый торгандыр. Менә бөтен теге официаль әйберләрдә бар бит инде безнең, аларда үзен үзе бик үк аклап бетерми. Так, башка әйтер сүзем юк. Миңа газета үзе версклануы белән ошый. Әгәр дә менә шул фотоларны күп куллануны әзәйтеп, бу зур фотоларны, теге күп кешеле фотоларны зуррак итеп куйсагыз, тагын да отышлырак булыр иде. Минем әйтәсе килгән сүзләрем шул. Рәхмәт. Менә миңа Совшишмәдә татарча материаллар җитеп бетмәде үземә. Аннан соң сезнең менә рус материалларына да кайбер урыннарда татарча сәхифә исеме куелган. Мәсәлән, җәмгыять дип куелган һәм русча материал киткән. Шулай ук теге күзне кырды дип әйтик инде. Шуның астында ук русча материал, астында ук татарча шигырь. Менә ничектер баланс юк дип әйтимме? Русча гына икән, бөтен яктан ул русча булсын, ул бит мәсәлән. Ниндидер бүленеш булсын, татарча икән, татарча гына булсын. Татарча материаллар менә теге профессиональ яктан яхшы язылган дигән фикер тудырды. Кызыклы материаллар бар, тәмле тел белән язылган. Ләкин менә мин хаталарга игътибар иттем инде. Мәсәлән, кешенең фамилиясын исем фамилиясын язганда баштан исемне, аннан фамилияны язабыз. Монда менә берничә урында Шакиров Данис, Черепанов Михаил дип язгансыз, Бурханов Альберт дип киресенчә эшләргә кирәк. Коръән сүзен зур хәрефтән язабыз инде без. Аннан соң кайбер урыннарда хәреф хаталары бар. 5нче биттә бу 10нчы сон миндә. 5нче биттә менә Хәзинә төркеменә 5 ел дигән материал. Менә монда озын материал, бер полосалык подзаголовоклар куярга мөмкин булыр иде. Шул подзаголовоклар җитеп бетмәде кайбер урыннарда. Киләчәктә менә бу газетада күбрәк татарча материаллар булсын иде дигән теләк инде минем. Шул, рәхмәт. Әби апа, үзегезнең нинди фикерләрегез, сорауларыгыз? Ишетеләме? Ишетелә. Бик зур рәхмәт сезгә. Мин бүген әзрәк югалып калдым, ни өчен дигәндә, шушындый зур дәрәҗәле журналистлар мин бик яратып укыйм. Гөлнур Сафиуллинаның әсәрләрен, шулай ук Рәмисне бик яратып укыйм. Бигрәк тә Фейсбукта, нидә дигәндә, Рәмиснең бөтен мәкаләләре минем өчен бик оста, матур итеп бирелгән һәм шундый дәрәҗәле зур журналистларның минем кичкенә генә шушындый хезмәтемне
Бәялеу минем өчен оңайсызрак та, ни өчен дигәндә, менә шушы Яңагыш, аннан соң Самара, аннан соң Ульяновскида Өмет газеталар янында без әле бик яшь кенә түгел, без профессионал түгел дип әйтәсе килә инде. Чынлап та мин үзем татарча яза да беләм, укый да беләм, теге хаталарны да төзәтә беләм. Әмма иң нык җитмәгән әйбер шул вакыт һәм финанс мәсьәләсе. Әгәр дә безнең финансирование берәр яктан берәр ничек булса, мин анда бәлки башка кешеләрне җәлеп итә алыр идем. Бәлки безнең вакыт ягы әзрәк күбрәк булыр иде. Безнең менә шул 1000 ярым газет кайвакытта миңа подшивкамда калдырмыйча алып бетерәләр. Ни өчен дигәндә, бушлай таратылу. Язылу дигән әйберне оештырырга осталык та җитеп бетми, вакыт та җитеп бетми дигәндәй, мин кимчелекләрнең бөтенесендә үзем дә әзрәк беләм инде аңа хәтледә. Менә сезнең әйткән сүзләрегезне менә язып алдым. Верстальщик белән сөйләшермен. Аннан соң безнең верстальщик белән кызык хәл, ул рус кешесе, татарча бер сүз дә белми. Мин аңа татарча материалларны кыскача тәрҗемәсен ясап бирәм. Аннан соң инде без аны белән интернет аркылы эшлибез инде, практически күрешеп түгел дигәндәй, һәм мин аңа ышанам, ул рәссам, күңелен биреп, бик әз генә акчага татар гәҗитен чыгара бит әле ничә елларда бирле. Аннан соң инде ничектер ни әйтәсе килә инде минем, русча материал килгән вакытта аны татарчага әйләндереп утырырга тагын да вакыт җитми. Билгеле инде татар гәҗите татарча булырга тиеш ул. Әмма менә бу рус материалларына татарча подзаголовок рубрикалар кую дигән мәсьәләдә мин аны электән бирле махсус куям. Бу мәкаләгә татар рухы керсен әле дип. Конечно, ул күзне кыса торгандыр инде, кисә торгандыр. Өйрәнеп киттеме инде качандыр. 2000 менә Маһира Базария татар информда аның белән эшләгән вакыттан бирле кирип китте ул минем гадәткә. Бу кимчелекне төзәтербез, башкачарак итеп ясарбыз. Мин аны теге татар гәҗитендә татарча рубрикасы булса да булсын, бу материалын дип махсус куя торган идем инде. Булай чынлап та бик файдалы бу медиа мәктәпне оештыруның инициаторларына мин бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Безнең очрашып сөйләшүләр тагын да җанлырак, тагын да кызыклырак булыр. Үзара фикер алышуларда biz инде әлегрәк җыела торган идек бит инде. Анда менә без бергәләшеп шулай итеп җыелганнан соң әле аерым җыелып, утырып һәрберебезнең эшләрне аралашып, тәҗрибә уртаклаша торган идек. Бик кирәкле бер бу чит төбәкләрдә чыгучы матбугат чаралары өчен. Шуңа күрә без һәрвакыттагыча Казан сезгә рәхмәт әйтәбез. Һәм безне ташламагыз, шулай итеп гел элемтәләр булырга язсын. Рәхмәт Фәвия апа, үзегезгә дә уңышлар. Подписка буенча әгәр дә сез подписканы оештырырга телисез икән, бер регион өчен генә подписка ул кадәр ул бит кыйбатлы бер түгел, сез аны оештыра аласыз дип уйлыйм мин. Монда өстәмә теге бер мәшәкать булуы бар инде сезгә, анда газетаны билгеле анда почтага илтергә кирәк булачак. Һәм һеч югы 100 тираж булса да сез җыйсагыз, ул бер регион өчен теге үз бәясен каплар дип уйлыйм мин үзем. Рәмис, без аны әле 2004 елдан бирле керттек подпискага. Мин аның акчасын да түлим. Но 33-тән дә 40-тан да артык кеше язылмый. Алары да языла, теге бик еракта Сибир ягында, север ягында, төньякларда булган татарлар гына языла. Аларга килеп җитми ни өчен дигәндә, монда килеп ала алмыйлар алар 400-500 чакрымдагы татарлар. Булары монда киләләр дә алар алмагыз дип әйтә алмыйм. Шуңа без аны безнең татар киоскларында 30 сумнан сатарга да маташып караган идек. Теге хотя бы 30 сум булсын инде дигәндә. Шалкан бәясе бит инде, шалкан бәясе дә кыйбатрак та әле. Но теге алып китәләр анда киоскларга безнең кешегә таратырга. Гәзитне сорап керәләр ди. Акчага икәнен белгәч, борылып чыгып китәләр ди. Бушка икән сыпырып алалар. Менә әзрәк өйрәттек инде халыкны халявага дип. Аңладым алайса. Рәхмәт Фәвия апа, уңышлар сезгә. Әйдәгез 4-нче газетага күчик. Бердәмлек Самара җитәкчесе Эльмира Варфоломеева тиражлары 1980
дәне 8 битле, оклы каралы булып чыга. Редакцияларында 5 кеше эшли. Сайтлары юк. ВКонтакте, Телеграмда аккаунтлары бар. Бердәмлекнең бик көчле сайты бар иде, бик кызганыч. Ул сайтның хәзер эшләмәве күп укучылар керәйде дип беләм мин сезгә. Аеруча сез бик актив идегез Facebook'та. Теге сайты популяр иде, бик кызганыч булды. Әйтүемчә, инде менә югалдыгы. Һәм бу газета шулай ук теге күптән чыккач, татар материаллары күп булгач, моңа безнең теге караш та икенче яхшырак әйбер көтелә шикелле. Сезнең хәлегез ни дәрәҗәдәдер? Менә күземә ташланган әйберләрне әйтим инде. Менә беренчедән миңа бик ошады сезнең беренче мөхәррирнең исемен, менә шулай дип мәңгеләштерү дип әйтим инде мин. Рафкат Ахлиуллин дип язылганда беренче мөхәррир, ул беренче санда ук күренеп тора. Рафкат абыйның һәм даими рәвештә менә төрле рубрикаларны биреп бару һәм шушында милли рухта булуы миңа газетаның ошый. Һәм менә теге аерым соннарга күзәтүгә килгәндә, бу хакта инде менә алдагы газеталарда да әйттем, менә ниндидер барыбер белешмә кирәк һәрбер кеше турында. Сез менә игътибар итсәгез, инде игътибар итсәгез дип беләсез бит инде менә мәсәлән теге безнең мәгълүмат агентлыклары да мәсәлән язалар президент Владимир Путин дип мәсәлән караганда бит инде Путинны әйтеп торырга кирәк түгел, кем икәнен алар язалар. Ни өчен дигәндә бу бит инде басма, узып китәчәк 100 ел һәм 100 елдан соң сезнең теге подшивканы киләчәктә Самара татарлары караганда караячаклар, Эдуард Латыпов кемсең ул дип аңлап бетермәскә мөмкиндер. Шуңа күрә барыбер кирәк, без бит мәсәлән 100 еллык булган газеталарны карыйбыз. Әгәр алар язсалар, Казан губернаторы кем булган исемен генә язсалар, ул вакытта аны бөтен кеше дә белгән, хәзер без аны белмибез дә дип әйтик инде. Шундыйрак. Һәм мин монда мәсәлән Эдуард Латыповның үзенең теге җиңгәннән соңгы фикерләрен әйтүен инде билгеле, бүтән бу бит инде сезнең каяндыр алып язылган һәм язуын һәм аның кем икәнен монда әйтелгән, теге Камышлыдан икән инде аның. Ничектер теге барбер шундый сезнең якныкы икәнен әйтеп китүен теләр идем инде. Һәм күрәсе килә инде менә моның теге татар егете икәнен сезнең чыгаруыгыз билгеле, ул теге җиңгәннән соң кешеләрдә сораулар да калдырды инде. Ярамаса бүтән мәсьәлә. Һәм менә бергәләшеп яклап калдык. Бу мәчет турында сүз бара. Һәм теге җөмләләрне кайбер урыннарда күзгә ташланды, менә җөмләләрне ничектер теге җиңелрәк язарга кирәк дип әйтүм инде. Инверсия белән язу, ул теге шигырьдә язалар инде, әмма әгәр дә теге сүз уйнату булса, ул аңлашыла, әмма мәсәлән текстта, анонсларда теге сүз уйнату булганда аңлашыла, ә сүз уйнату булмаганда бик үк дөрес түгел. Мәсәлән, монда дәгъваны сөтү турындагы дәгъваны сөт кире какты дигән менә җөмләне үзегез теге укып та карагыз. Дәгъвасын сөт кире какты, кирәк менә монда күренеп бетми инде, ярар. Һәм менә монда мулланың фикерендә, сүзендә бирергә мөмкин булыр иде дип әйтүем инде. Мин һәр вакытта да теге геройны бирү яклы, шуны әйтүем. Туган якка менә мәдхия булып яңгырый. Менә мәсәлән монда да ничектер кайбер очракларда геройларын исемнәрен чыгарсагыз иде. Мәсәлән, бу Зия Ярмәки турында ул бит инде билгеле кеше исеме. Исемен чыгару кайбер очракта бәлки кешенең теге отышлыдыр. Һәм менә бу бик каты кызыклы мәкалә, бик кызыклы герой сез тапкансыз, авылы милләте өчен янып яши. Наркоконтрольдә эшләүче, ул үзе ак калфактан. Мин менә монда ак калфактагы фотографиясын күрсәм, бу искиткеч булыр иде дип уйлыйм. Янәшә дә монда формадагы шундый строгий ханым һәм кырыйда ак калфактагы
апа, ол бүтүнлөй икенче төрлө булар иде. Язганга караганда да бүтүнлөй башка şey аңгарар иде. Һәм наркоконтрольдә эшләүче икәнен, акылфактан икәнен баш исемгә дә чыгарып булар иде. Ә булай теге ничектер булган тема югалган, әрәм булган. Әрәм булган дип әйтү бик дөрес түгел. Көчлерәк, моннан күбрәк әйбер алып булар иде. Күбрәк энергия дип әйтим инде бу материалдан. Бүтүнлөй икенче төрле булар иде. Мәсәлән, социаль челтәрләрдә таратканда да шушы ике фотография белән сез аны таратсагыз да, ул кешегә кызык булыр иде. Үзенә дә дип әйтүем инде. Менә һәм без сездәге беренче полосага биргәнсез олимпиаданы, монда Камилә 4-нче кем гаепле? Бу олимпиададан яңалыклар спорт рубрикасы шикелле. Беренчесе башка темага, икенчесе Камилә турында. Теге бик дөрес түгел, мәсәлән, бу очракта, чөнки кебек урыны да уңышлык түгел шикелле, мәсәлән, бу материалның. Бәлки бу артык теге каны кудырта инде, ничектер. Ну, шабыт мәдә менә шушылай булу. Камилә 4-нче кем гаепле? Бәлки тулысынча колонканы Камиләгә генә багышларга кирәк булгандыр. Укый башлагач, нәрсә Камилә причем монда дигән сорау туа. Мәсәлән, Карабеккол уңышка ирешкән менә бу Карабеккол губерния казанышы, менә бу уңышка ирешкән финалистлар миңа бик каты ошады. Менә ярышта, әмма тагын шундый бер сорау туды. Кемнәр бу фотографиядәге кешеләр дигән. Һичшыгы фотографияның астына язырга кирәк иде. Монда предприятие язылган, ә менә кешеләр юк. Кемнәр икәне? Әллә һәм олыларга игелекле булыгыз, менә 100 яшьлек әби, кызыклы гына герой, әбидән узак яшәү серләрен ишетәсе килә. Һәр элмәккә мәхәббәт кушалар, менә һөнәрче белән интервью, бу кызык кына интервью, әйбәт, кызыклы геройлар сез шулай табасыз сан сайын. Коронавирустан бал коронавирус турында, шулай ук Рузалия Мустаеваның репортажы коронавирус турында миңа бик ошады. Табиблардан курыккагыз дигән кичерешләре турында язылган. Монсы хикәяләр, шулай ук кызык кына. Шәхси үрнәк белән тәрбияләде. Бөркет алга аргылды, шәхси үрнәге белән тәрбияләде. Баш исемнәр менә, бер типтарак, бераз гына теге похулиганить итәргә курыкмагыз дияр идем мин. Истәлек тактасы үз урынын алачак. Менә бу шулай кызык материал, анда мәчет булган урында истәлек тактасы була. Һәм бу очракта да сез менә монда да шуны әйтер идем, теге мөфти киңәшмә уздырды дип башлыйсыз. Менә ул бик кызык түгел. Бу шундый бер тема, анда кайчандыр мәчет булган урынга истәлек тактасы ачылган. Баш исемгә дә моны чыгарырга булыр иде, чөнки бу бит инде бик теге безнең аянычлы тарихыбызның битләреннән мәчет юкка чыгарылган, аның урынына хәзер истәлек тактасы куела. Һәм шушы җөмлә ул тулысынча теге аңлатылып та бетерелмәгән, сүз сөрүшеннән генә аңлашыла шикелле миңа. Мен теге шартлатып язып куярым, мин беренче җөмлә әйтеп шундый юкка чыгарылган мәчет урынына истәлек тактасы куела дип. Бер нәрсәдән дә читмичә теге читкә китмичә дип әйтүем инде. Утырышында турында нарда әйтергә була. Һәм менә монда шәхси үрнәге белән тәрбияләде. Тәнкыйть шундый теге монда тәнкыйди шундый караш әйтелгән. Менә тәнкыйть нинди генә булса да, нинди генә формада булса да, барыбер икенче төрле инде. Кызык, бөтенесе дә әйбәт булды дигән, менә бу ярышларда, чаңгы ярышларында бөтенесе дә әйбәт булды дисә, кызык булмас иде, чөнки без катнаштык, күңелле булды дип. Ә менә монда тәнкыйть әйтелгән, бөтенләй икенче инде кешенең, һәм ул теге конструктив тәнкыйть шундый, нинди буларга, ничек буларга тиешлеге хакында. Күңелле, икенче төрле. Без бөтенебез дә яратабыз бит инде тәнкыйть укырга. 8 март һәм менә монда ничек монда хатын менә бу әйбер шулай ук менә безнең сезнең бер материалда 8 март тансын чыккан саны инде бу. Менә монда хатын-кызлар көне дип язасыз. Мен 8 март хатын-кызлар көне. Икенчесендә 8 март
бәйрәм кайтавазы. Монда бер бит узуга теге бәйрәм узып киткән шикелле алай түгел бит инде. Ничектер теге ике төрле фикер туа. Нигә монсы 8 март хатын-кызлар көне, икенчесе бәйрәм кайтавазы. Икесе дә бәйрәм кайтавазы кебегрәк. Менә шунда бер бит узуга гына бәйрәм узган да киткән шикелле. Берсе бер санда, берсе бер санда түгел бит. Миңа шулай тоелды. Һәм менә бу бик кызык материал. Сездә шундый теге мин бик күңелле шаккатып укыдым. Менә 78 Чишмә авылы дип. Сорау туа шундый, хәзер ничә чишмә бар? Хәзерге хәле ничек икән менә моның? Бу бер теге зур репортаж язарга яраклы, әгәр инде андый мөмкинлек булса, шундый дәрәҗәдәге материал. Һәм фотографиясын күрер идем мин 78 фото чишмә бәреп торган шушы урынна. Хәзер нинди хәлдә булды икән? Һәм башка материаллар, и хатын кыз так. Китап җене кагылган Фәхимә. Бу да бик кызык. Балалар пишмагы дигән рубрика миңа бик ошады. Менә бу рубрика кызыклы. Уйнарга да урын бар. Шулай ук теге киләчәк буынны тәрбияләү дигәннән. Һәм менә мин сезнең мөмкинлектән файдаланып, төркем турында әйтсәм, бердәмлекнең төркеме шул берәү генәме? ВКонтакте-дагы төркемдә менә мәсәлән, сезнең мин дөрес кирдемме, дөрес кирмәдемме, мен дә төркемгә кергән, монда Гүзәл Уразова атами үзенең теге шакыра. Анда менә мин караганда 15 апрельдә ул куелган, менә шушы Гүзәл Уразова. Аны 258 тапкыр каралган. Сез аны бераз җырын куйсагыз, ул күпкә күбрәк җыгыр иде. 258 генә каралмас иде. Һәм сезгә теге бу сезгә файда бирәме шушы бер шуннан чыгып карасак инде. Һәм хәтта балалары белән фотографиясын генә бу монда түгел инде. Балалары белән фотографиясын генә бирсәгез дә сезгә файдалырак булыр иде. Аннан соң монда төркемнәрне сез әйтәсездер инде, миндә төркемдә шундый күп теге фикерләр, сораулар калды. Ничектер теге хаталы әйберләр бар шикелле сезнең хата кебек. Ярар, алар хакында әйтмичә калсалар, аннан соң әйтермен. Төркемнәр хакында. Безгә сүз калмады инде, Исмаил. Минем дә газетаны алгач күзем иң беренче менә шушы беренче мөхәррир Рәфкать Аглиуллин дигән юлга төште һәм шундый рәхәт булып китте, йөрәккә җылы булып китте. Бу күпләр өчен Рәфкать абый газетасы инде. Без аның белән таныш идек. Минем дә бердәмлектә дә булганым бар. Мен командировкага барган чакта читтәге шул татар газеталарына мин үзем кирергә тырышам, хәлләрен белергә, ничек яшәгәннәрен күрергә. Рәфкать абыйның рухы шаттыр. Менә сезнең бүген газетаны булай итеп яшәтеп ята алуыгызга, шулай итеп элеккечә дәвам итүегезгә. Аның өчен рәхмәт сезгә. Ул җиңел түгелдер, сез элек тә җиңел түгел иде, Рәфкать абый вакытында да, хәзер дә шундыйдыр хәлләрегез. Миндә 8 март саны беренче биттән үк шушы номерның темасы инде алып кирип китә, хатын-кыз сүнәр иде тормыш син булмасаң һәр дөньяда дип. Бу язма, беренче язма мәкалә дип әйтә инде без, моны журналист үзе, ул бара-бара даннан кинәт кенә интервьюга әйләнә. Аның тоташ интервью дип тәшәргә булган булыр иде бу инде. Алай герое кызык, шактый кызык. Мин алдагы саннарда да әйткән идем, бу кайбер газеталарда һәрбер язманың ахыры котлау, ниндер матур теләкләр теләү белән открыткага әйләнә дип сездә дә бар андый язмалар. Алар бөтенсе дә алай итеп бетерү урынлы түгелдер инде ул. Бу санда сезнең автобиографик очерк Айсулу дигән бара, Тәслимә Кәрәеваның. Шактый тәрҗемә итәсе килгән әйберләр очрадан да гыйнварны инде ансын аңладыгыз инде, январны
Gün бар деп язасын. Прибалтика, Балтик буе деп язабыз инде без общежитие, тулай турак. Ничектер аларны сез дә белә торгансыздыр, ничектер күз уңынан гына төшеп калгандыр. Янке бик еш кабатлана, монда приступ турында сүз бара. Ул иянәк ансында исегездә калдырыгыз. Үземдә онытып җибәрдем. Шулай ук кызганычка каршы дигән сүзләр, аларда сездә андый әйберләр чирый. Кызганыч. Сез кызганычка дип язасыз, кызганычка. Кызганыч. Без кызганыч дибез инде. Уңышлар сезгә. Авторлар шактый, авторлар бар газета алды, шулай күңелле аны күрү. Хәзер бит инде авторлар бик дефицит, кайда да менә сездә бар алар. ВКонтакте һәм Телеграмда төркемнәре бар, каналлары. ВКонтакте иң беренче булып Гүзәл Уразова шуннан да күзгә бәрелде. Дөресрәге, Уразовадан бигрәк аның бизнесы. Закрепленный пост. Әгәр дә акчалы булса, әйбәт кенә акча түләсә, миңа булса Рәмис әйбәт кенә постлы түләүле булса. Әлбәттә, подписчиклар азрак. Рәмис әйтә башлаган идем, мин аны әйтеп тә тормам дигән идем. Конкурентлар җитәрлек. Илмира Магомаровна белә, миңа аңлатканы бар, мин дә беләм. Ләкин бөтен дөньяга чәчәсе килми, шуннан да конкуренция, объектив һәм субъектив сәбәпләр аркасында кешеле сездә. Сезнең төп эшегез газетаны саклап алу, басма матбуатны. Узган ел ахырында нинди проблемалар кичергәнегезне беләбез. Миңа да мөрәҗәгать иттегез, Татмедиа җитәкчелегенә дә әлеге авырлыкларны, проблемаларны шишкәнсездер дип уйлыйбыз, һәм газетаны иң мөһиме саклап калгансыз. Әлбәттә, сездә конкуренция бар. Самара татарлары, Самара Татньюс һәм башкалар. Миңа, мәсәлән, бик аңлашылып бетми, выходной данныйларда сайт дигәндә матбугат.ру нигә килеп керә икәнен, әлбәттә, матбугат.ру сезнең хәбәрләрне һәр вакыт биреп бара. Әгәр дә язмаларыгызны биреп барсагыз, миңа калса Татар-Информда, хәтта Шәһри Казанда биреп барыр сайтларда, безнең сайтларында күрсәтергә мөмкин булыр иде. Монда матбугат.ру һәм сам Татньюс просто теге аңлашылып бетмәде. Ни өчен бердәмлекнең выходной данныйларында шундый дип, Роскомнадзор тарафыннан да бер нәрсә булмасын дигән теләк белән әйтәм инде бу әйберне. Сайт дигәндә, чөнки сезнең үзегезнеке, бәлки, белмим, аңлата алмыйм. Телеграмда әле яңа гына эшли башлагансыз, 12 апрельдә, димәк, безнең укуларның файдасы тигән. Шулай бит, Лилия. Һәм медиа мәктәпнең шуннан да файдасы тигән. Бу очрактан әйтеп куйым инде, Фәви апа, сап шишмәгә дә кирәк Телеграм, нәкъ менә Телеграм канал. Сезнең теге зур иҗтимагый, милли эш алып барганыгызда күз алдында тотып әйтәм инде. Сез рәхәтләнеп, сап шишмә исеменнән, дөресрәге, сап шишмә исеменнән үзегезнең фикерләрегезне шәп иттереп, шәпи барыр идегез анда. Үзегезнең позициягезне беләм инде, сез просто иҗтимагый эшчәнлегегезне күз алдында тотып әйтәм инде монысын. Вот. Бу очракта инде Илмира Магомаровна, сездә шуннан да аккаунтлар, каналлар, группалар бик күп сезнең төбәктә. Аларны карап, бераз гына анализлап чыксагыз иде. Нәрсә бар? Чөнки барыбер кирәк инде. Пиар. Социаль челтәрләрнең төп миссиясе, функциясе шунда, пиарда. Рәхмәт. Гафу итегез, бер сорау бирәсе килә. Әйе. Менә бу Telegram каналны аңлап бетереп булмый. Instagram белән Facebooklар алар җайлы иде.
анда ничектер теге язылыштан чакыру технологиясын бер өйрәтәсегез иде безгә бераз. Telegram каналына мин анда беренче тапкыр кирип караганым бар. Попытка ясап караганым бар инде, чыгып килеп чыкмыйм. Әйе, Telegram канал буенча айрым гына өйрәтү узырга була инде аны. Айрым. Бәлки, Үзләштереп яны ничектер. әйе, Шәхси язылуым бар минем анда үземнеке. Анда кешене чакырып булмый, ул теге WhatsApp Юк, ул просто монда канал ясарга кирәк, монда теге чатта ясарга була, каналда ясарга була, әнә күп кенә блогерлар, җырчылар кирделәр дә шулай бу талап иттеләр. Бер нәрсә барып чыкмады. Анда хәзер Уразова калды да, Нагимова калды, тагын берничәсе генә калды. Калганнар чыгып киттеләр, менә нәкъ сез әйтмешли, аңлап бетермичә. Ачтылар да, чат ачтылар. Аннан соң сораулар яза башладылар, буларга аралаша башладылар, аларны тиз-тиз яптылар. Аннан соң канал ачып карадылар, каналлары ябык булып чыкты. Менә шулайрак авыррак, әзрәк технологиясе, ләкин өйрәнгәч бик җиңел анда кирип китәргә. Менә өйрәтсәгез, без бик рәхмәтле булырбыз. Ярый, истә тотам. Обязательно якын араларда. Так, бердәмлек буенча, Радик Рашитович әйтте инде, мин шул текстларга бераз игътибар итәр идем, кыскарак ничектер күрсәтергә, газетадан аермалы буларак инде тулырак безнең газета битләрендә укый аласыз дип әйтә аласыз. Шулай ук әйттек инде, газетада күрсәтә аласыз үзегезгә сылтамаларны. Аннары Шәһри Казан язмалары кулланылганын күрдем мин, аңа да сөендем, безгә ни белән сылтама белән. Телеграмда инде шулай ук кабатлана төркемдәге яңалыклар, видеолар, аннары соң кыска афоризмнар. Менә әйтте бит Радик Рашитович, сездә конкуренция зур дип әйме, башка аккаунтлар, социаль җилтәрләр белән. Менә алардан аермалы булу өчен инде ниндидер бәлки анализлап үзегезгә генә хас йөзегезне булдырыргадыр, цитаталар, үзегезнең төбәк язучы шагыйрьләренең анда шигырьләрен күрсәтеп, ниндидер менә шундый форматта бәлки булдырырга кирәктер. Үз йөзегез булсын өчен, тагын аерылып торсын өчен инде, чөнки күп яңалыклар башка аккаунтларда да кабатлана, сездә дә бар. Мин самараларны күзәтәм, яратам, хөрмәт итәм бик. Шуңа күрә менә уйлап бетерергә кирәк. Шәхсән дә киңәшләшергә мөмкин, нәрсәләрдә сорарга. Әйткәнемчә инде, без һәммәгезгә дә ярдәм итәргә әзер. Нинди сорау белән генә мөрәҗәгать итсәгез дә. Бердәмлекне карап укып чыктым. Дөресрәге версткасын карап чыктым әйме. Без бит инде күп газетларны бушлык җитми дип сөйләдек. Сездә Аллаһка шөкер алар барсы да бар, бушлык та бар, ни дә бар. Мин алар кайсы бер җирдә бәлки арттырып та җибәрәсез кебек бушлыкларны инде. Аннан мәсәлән, кушсын алмыйм. Бердәмлек. Ana abini gördük bir tane. Kayalı. Şutmayı görmeyeyim. Ha? Ay. 100 yaşlı abin. Tapmadım. Bir gün sonra iken çok yarar. Ana şu 100 yaşlı abini ул мотор куелган әйбет, бик әйбәт. Но бер колонканы үзелгән дә уртасына кертеп куелган. Бер колонка теге укып барасың бит. Укып барганнан соң күз аерылып китү ул әйбәт түгел. Менә анда ул әбине бәлки сул яктан башлап китү уңышлырак булган булыр. Ул сул яктан башлап китсәгез, әбине сул якка куеп, колонкалар бөтенесе бер рәттә тезелешеп торсалар, ул укучы өчен бәлки отыштырак булыр иде. Аннан соң ана ул ниде заголовокларны мен әйткәнем бар инде, сул яктан башлау бәлки отышлы булыр дип, кайбер ниләрдә. Ул сезнең әзрәк кенә урыныгызны экономияләргә мөмкинлек бирер иде. Чөнки баш исемнәр теге газетның буена куелган, кырыйда күп бушлык калган. Теге һәр әйбердә баланс булырга тиеш бит. Шуңа күрә менә мондый нәрсәләргә игътибарлы булсагыз иде. Аннан шул сөйләгән өтер сызыклар сездә дә бар, ул нәрсәләргә игътибар итеп бетерсәгез, әйбәт булыр иде.
Былай алганда Верска миңа ошады, әйтеп торам бит, күз ял итәргә дә урыннар бар. Аннан соң рубрикаларның бер стильдә булуы, менә монда Лилия барса да бер стильдә кебек күрдем мин рубрикаларны. Рубрикаларның бер стильдә булуы, шулай ук күңелгә якын. Әйтәсе килгән сүзем шул, сорауларыгыз булса, җавап бирергә әзер. Мен өзім 8-ші санны қарадым. Көрсетілді енді бұл материалдар. Шуңа әйтіп кенә кетем. Менә монда 3-ші битте сол тикшерүче турындагы полиция хезмәткәре бер хатын-кыз ак калфаклы фотографиясы да кирәк дип мисал әйтеп китердек бит. Шул материал турында сүз бара. Менә ул әйткән цитата менә миңа иң тәэсир иткәне дип әйтик инде. Җинаять эшләрен тикшерү елдан-ел катлаулана дигән ул. Ләкин шушы урында әлеге фикер өзелгән. Менә минем сорау туды, ни өчен катлаулана? Бу безнең техникалар үсеше белән бәйлеме? Нәрсә өчен? Менә аның эш рәвеше турында бик әйтелмәгән. Кыскача гына биографиясы гына әйтеп кителгән. Аннан соң 100 яшьлек әби турында да материал. Аның менә үзенең фәлсәфи фикерләре монда җитеп бетми инде. Менә улларга игелекле булыгыз дигән баш исем куелган. Мин әйтәм, менә шушы бу баш исем минем үземә ошамады һәм нәрсә куеп була икән дип тексттан эзлим, андай кычкырып торган берни дип цитата да таба алмадым инде. Ну һич югы 100 яшьлек Галия әбинең хәтер дәфтәре дип куйсаң да уңышлырак буласыдыр. Аннан без менә үзебезнең редакциядә гел әйтә торган сүзебез бар инде. Әгәр дә текстта күп төрле баш исемнәр чыгарып була икән тексттан, димәк бу текст уңышлы дигән сүз. Шуңа күрә менә моңа да игътибар итегез. Әгәр дә сез баш исем таба алмыйсыз икән тексттан, димәк бу текст йомшаграк килеп чыккан дигән сүз. Яхшы тексттан һәр вакыт күп баш исемнәр өстереп чыгарырга мөмкин. Шул аннан соң игътибар иттем, менә сез туры сөйләм куйганда аны курсив белән бирәсез икән. Кайбер урыннарда, кайбер саннарда ул курсивлар шул хәтле күп, яртышар текст курсив белән китә. Менә шрифтларның шулай ике төрлегә бүленүе миңа ошамады. Мин менә курсив белән бирмәс идем мондай очракта. Бәлки башка төрле фикерләр дә бардыр. 78 Шишмә авылы дигән материалында карап үттек. Бу чынлап та кызыклы мәгълүмат. Ләкин менә баш исемен мин 78 Шишмәле авыл дип куяр идем. 78 Шишмә авылы түгел. 12 март санында бу. 12 март санында шулай ук бакчачы киңәшләре язган сүз соңы бит булдым икән. Помидор чәчү серләре, баклажан уңышының сире нидә дигән ике материал, икесендә дә баш исемдә сер сүзе. Ул бакчачылыкта бу помидор чәчүнең әллә ни зур сире дә юктыр инде аның. Шуңа күрә сер сүзен шулай гомумән күп куллану уңышлы микән? Бакчачы битендә бигрәк тә инде. Безнең бүген Эльмира апа урынына аларның дизайнерлары бугай бит, ул крем дигән иде Зумга, Гөлгенә Саляхова. Шулаймы? Исәнмесез? Да, мин мин үземчә да дим сөйләм инде. Кердем, тыңладым, рәхмәт барсы өчен дә, барсын да учтем. Бөтен тәнкыйтьләрне дә, мактауыгыз өчен дә рәхмәт. Рәхмәт. Бүген була алмаган кешеләр өчен әлеге дәресне алдагысында Татар-информ сайтыннан карап була, Татар-информ YouTube каналыннан. Шуңа күрә сылтамаларын җибәрермен. Кабатлап та карарга мөмкин. Мөмкин булса, менә социаль челтәрләр буенча мин тагын бу бүгенге газетларга гына кага алмый, бер карап чыктым, бер үземдә булган фикерләрне әйтәсе килгән иде сезгә. Менә кайбер
редакцияда эшләүче кешеләр дип әйтим инде, яки сезнең төркемнәрегездә, яки редакцияда эшләүче хезмәткәрләр теге сайтның яңалыкларын куеп бара, сылтамаларын. Бу бик яхшы күренеш әлбәттә, чөнки ул бит инде укылышны арттыра һәм кешенең теге шунда эшләгәнен күрсәтә. Менә безнең белүебезчә федераль басмаларда, мәсәлән, Комсомольская правдаларда ул кешенең хезмәт килешүенә хәтта язылган. Ул социаль челтәрдә төркем алып барырга тиеш, төркем түгел инде, социаль челтәрдә актив булырга тиеш һәм үзе эшләгән шушы, мәсәлән, комсомолканың сылтамаларын куеп барырга тиеш. Үзенең материалларын куюы анысы инде теге бурыч шикелле куелган. Бу дөрес әйбер, әмма менә теге сылтаманы гел сылтама гына кеше куеп утыра икән, ул теге пессимизируется һәм кешегә керми. Менә миңа кайбер басмаларда менә күрүе күңелсез дә булды дип әйтүем инде. Кеше тырыша анда айлар буена куеп утыра, мәсәлән, газетаның сылтамасын, ә ул укылмый. Кергән кеше юк, күренеп тора, лайкларда нәрсә дә юк. Бу нигә шулай? Чөнки менә ВКонтактелар алар пессимизирует, бүтәнче сайтка җибәрәселәре килми. Шуңа күрә аралаштырып куеп барырга кирәк. Аны 30-га 70 дип әйтәләр инде, мәсәлән, 30% теге YouTube'ка да ссылка түгел, фотография, мәсәлән, шул ук редакциядән фотография төшереп алып астына язып куйсаң, аңа ул сезнең теге кешенең дә аккаунтның да яки группаның да күтәрәчәк. Ә инде 70%-ын сылтама белән куярга була. Теге күбрәк алырга теләп, күбрәк сылтама алырга теләп, киресенчә югалтуга китерә. Әгәр дә без гел сылтама гына куеп барсак, сез аны теге күбегез белә торгандыр инде, әмма минем аңлавымча менә белмәүче кешеләр дә бар. Гел теге сылтама гына тизеп утыралар. Сылтама һәм тагын шушы сылтама буенча килгәндә теге су буе текст башта ниндидер отчет узды дип астына сылтама куясың икән, ул бөтенләй бер нинди файдасыз. Андый очракта әгәр дә лучше постка куярга полсынча мәкаләне, астына инде сылтаманы куярга кирәк, аны комментарийга куярга була хәтта. Ну, нинди дә булса файдасы ди. Ул очракта ул теге постның пессимизациясы түгел, андый теге зыяны юк дип әйтүем. Текстны куйдыгыз, сылтаманы нигә комментарийга зыяны булмый инде. Жәлләмичә кайбер әйберне менә шулай теге биреп барырга кирәк ВКонтактега. ВКонтакте үзенә аласы килә, укучыларны үзендә тотасы килә, читкә чыгарып җибәрмичә. Һәм фотографияләрдә менә логотип яхшы әйбер, мәсәлән, Өметтә бар, Өметтә шундый кызыклы гына. Ул бит инде сезнең әгәр дә уңышлы фотография булып ул тарала икән, сезнең газетаның исеме дә тарала дигән сүз менә миңа ул әйбер ошады, андый нәрсәне кулланырга кирәк. Фотографиядә, видеода үзегезнең тегеннән дидер бер логотипны ясап килешсәгез, бүтән редакциягә таратсагыз һәм менә бик уңайлы теге телефоннан еш кына иншот кулланалар, әмма иншот ул түләүле. Шундый ук, мәсәлән, YouCat бар, бу андроидлар өчен программа YouCat, бик җайлы гына монтажлы, кыска гына кисер өчен дип әйтүем инде, видеоны кисергә, Instagram формасына кертергә, язырга, логотип куярга җайлы гына программа. Иншотта гадәттә сезнең күргәнегез бардыр инде, ул үзенең бесплатный версияда, ул иншот дип аста язып чыгара. YouCat җайлырак тоела миңа. Эшләүе шул иншот шикелле үк. Менә шулар. Әгәр дә кемгәдер нәрсәдер кызык булса, бу мин әйткәннәрдән мөрәҗәгать итә аласыз, тәфсилләбрәк аңлатыла. Рәхмәт. Рәхмәт барыгызга да, спикерларга рәхмәт. Шушы инициативаны, мәктәп оештыру инициативасын шундук күтәреп алдылар. Үземнең дебют булды. Беренче мәртәбә шундай чара оештырдым. Сезнең белән таныштык, аралаштык, ләкин моның белән генә элемтәләребез бетмәс дип өметләнәм. Тагын аралашып торырбыз. Сораулар туса, элемтәгә чыгыгыз, аңлатырбыз, тагын киңәшләр бирербез. Языгыз. Казанга килә калсагыз, безнең редакцияларга кунакка кирегез. Сертификатлар киләсе атнага тапшырылыр, квалификацияны күтәрү турындагы. Һәрбер кешегә җибәрербез.
Барыгызга да бик зур рәхмәт сезгә. Безнең шундый милли басмаларыбызны саклап, аларны яклап эшләгәнегез өчен, хезмәтегез өчен без сезнең уңышларыгызга бик сөенәбез. Безнең теге монда ниндидер тәнкыйть сүзләрен әйтү дә бик кыен булды инде сезгә. Biz бит инде беләбез сезнең ничек эшләгәнегезне, шул ук проблемалар безнең үзебездә дә бар, монда сездә ул күпкә кыенрак, кадрлар мәсьәләсе, башкасы буенча, укучылар мәсьәләсе, подписка буенча без аның шулай икәнен беләбез, шуңа бер дә безгә рәнҗеп калмагыз инде. Иң мөһиме сертификат булачак, диде киләсе атнада. Киләсе атнада яллардан эшлибез, һәрберегезгә җибәрәбез. Һәм барыгызны да хөрмәтле коллегалар якынлашып килүче уразага әйтә белән. Рәхмәт.